Эфирда Саба Доканнары телевидениесі, хайырлы кеш, исәнмесез. Бүген безнең студиябызда очрашуыбыз Олуг бәйрәм әниләр көне уңайыннан. Ноябрьнең генә түгел, елның да иң яқты назлы бәйрәмен үзебезгә кунаклар дәшеп билгеләргә булдык. Әни, әнием, әнкәй. Кадерләп, назлап шулай әйтәбез. Күңелебездәге бөтен рәхмәтне гади сүзгә салабыз. Һәр вакыт яныбызда булган, уңышларыбыз өчен шатланып, кайгыларыбызны уртаклашып яшәгән газиз әниебезгә дәшәбез. Шуңа тапшыруыбызны да яшәүләр рәхәт әни булганда диеп исемләдек. Минем янәшәмдә дә бүген әниләр җиргә матурлыкны, илгә батырлыкны биргән мәрхәмәтле газиз әниләр. Без алар белән әни бурычлары, матур эшләре турында сөйләшербез, җырлар да яңгыратырбыз. Кунакларыбызның һәр кайсы район тормышында да лаеклы үз урыннарын алып торалар. Гаиләдә дә әни вазифаларын җиренә җиткереп башкаралар. Тапшыруыбызны мөхтәрәм кунагыбыз, районыбыз башлыгы Рәис Миннеханов белән башлап җибәрәбез. Исәнмесез, Рәис Нургалиевич. Яшәүләр рәхәт әни булганда дигән сүзләр белән сез дә килешәсездер. Әниегез Васыйга ханым бүген дә исән-сау булып сезнең белән. Илгә 3 асыл ул үстергән әни буларак ул данга лаек. Аның уллары республика, район белән идарә итә. Ана өчен шиксез горурлык. Сезне менә шундый уллар итеп тәрбияләгән әни турында, аның тәрбиясе сире турында сөйләгез әле безгә. Балачакның бер көненә кайтарып, күңелдә нинди кичерешләр яңара? Беренчедән, әни исән сау булганда син бала. Зур бәхет дип әйтим инде мин. Икенчедән, нинди генә ана булмасын, үз баласынан якынрак кеше юк. Шулай була тиштәдер дип уйлыйм мин. Ул бала нинди булса да, улар белән горурланып яшәргә тырыша, тәрбия бирә. Бу нәрсә булдыралар, шуны эшли бит инде. Дөресме, дөрес түгелме, ул бала өчен бөтен әйбергә бара, күп ата-ана. Шуның өчен да бөтен кеше үз урынында үз вазифаларын үти. Инде кемдер хөкүмәт җитәкчесе дә аның җаваплы буларак, кемдер укытучы, кемдер бүген көндә сыер сава, кемдер җир эшкәртә. Һәм инде кайсы гына һөнәрлекне алсаң да, ана бүген көндә үзенең баласы төпле итеп эшләгән икән, нинди генә эшләгән. Улар горурланып йөрергә тиештер дип уйлыйм. Инде әниләрне алганда, аларның төп вазифа менә әни дөньяга баланы тутырып китерү бит инде, һәм инде аңа тәрбия биреп, беренче адымнар. Мен һәр вакыт әйтәм инде, беренче укытучы ул әни әти дип. Дөресен дә тормышта шулай бит инде. Ул дөрес түгелме, ул бүген көндә кайсы гына әнине алма, аларга ул җаваплык туры килә. Һәм инде бөтен әни үз баласын ничектер зур итеп, зур дәрәҗәдә күрә һәм күрергә тиештер дип тә уйлыйм. Әни безнең үзенчәлекле, дөресен әйтергә кирәк. Беренчесе, аның үзенчәлеге кем нинди мөрәҗәгать белән килмәсен, сихермәт дигән әйбер бар. Ул менә безнең өйгә кем килсә дә, ул аңа игътибарлык һәм тукландырып чыгару дигән сүз. Һәр вакытны түрәгә карап, түрә булма дип әйтә торган сүзе күп иде. Шуның өчен халык белән бергә тормыш итәргә өйрәтә иде минем әнием. Булганы белән менә без бүген көндә тормыш итәбез. Бөтен кеше үз әнисе белән бәхетледер дип уйлыйм мин. Минем әни үзем өчен беренчедән
Ул әни генә түгел, ул теге киңәшеп тә, һәм тормышта төрле чак була, уртак сөйләшү дә. Ул һәрвакыт әйтә иде, кулдагы бармак кебек халык. Төрлесе бар аның дип. Бөтенесе ниндидер нәрсәдер үти дип. Рәхмәт, Рәис Нургалиевич, әнигезгә озын гомер телибез. Әниле булу бәхете сезне тагында зур эшләргә рухландырсын. Сез безнең районыбыз ханымнары әниләргә һәр вакыт хәер хаклы. Нинди генә оешмаларда эшләмәсеннәр, нинди генә һөнәри бәйрәмнәре узмасын, район чаралары булмасын, туган көннәр, түгәрәк юбилей даталар булмасын, алар сәхнә түрендә, алар сездән котлаулар кабул итәләр. Менә бүген дә иң назлы бәйрәм әниләр көне уңайыннан безнең әниләргә нинди котлау сүзләре ишеттерер идегез? Әни, аннан зур кеше юк дип мин саныйм. Һәм инде аның дөньяга килгәннән соң бөтенесе дә шушы әнигә. Әле бит ул баладан башка тагын ирод дигән әйберләре бар. Аның бездә бөтенебез дә төрлечә. Шуның өчен киләүе, тормышына бару, гаиләне бару әни генә түгел, тормышына бару җиңел әйбер түгел. Шуның өчен аның өчен дә бик зур рәхмәт. Инде шул ук әниләребез әле эш урыннарында дөбертәтеп эшлиләр, ничек кенә итеп кайтса гына нине алма, инавыр эшләрдә дә әле бүген көндә безнең ханымнарыбыз зур вазифаларны үтиләр. Шуның өчен бөтенесенә дә беренчедән зур рәхмәт, бөтен әни булулары белән беренчедән. Икенчедән инде гаиләләрен матур итеп тормыш итүләре белән дә һәм эш урыннарында да үз вазифаларын үтәп, инде өлкәннәребезне алсаң, алар инде бүгенге тормышта алар бөтенесендә узган һәм инде үзләрен һаман җаваплы итеп күрәләр. Әбиләр бүгенгә шул хәтле безнең тормышка ихтирамны һәм инде бүгенгә хәрәкәтне алсаң да кайдаган алма, алар безнең бүгенгә бик актив. Аларга бик зур рәхмәт. Һәм инде менә яшь буыннарга үзләренең тәкъдимнәре белән инде элеккеге безнең гореф-гадәтләрен саклауда бүгенгә яшь буынга өйрәтүләре аларга бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә без әниләребез белән урланып яшәргә язсын. Аларга бөтенесенә кырыштай сәламәтлек, булганны игелеген күреп, һәм инде балалары белән һәрвакыт урланып яшәргә язсын иде. Рәхмәт аларга бөтенесе өчен. Безнең тапшыруыбызда катнашуыгыз өчен рәхмәт сезгә, Рәис Нургалиевич. Һәм инде бу рәхмәтләрне барлык әниләр исеменнән дә кабул итеп алсагыз иде. Тапшыруыбызның яңа кунагы Искемишән авылыннан Минзәлия Фәйзрахманова. Исәнмесез, Минзәлия ханым? Әйбәт, Аллага шөкер. Минзәлия апа безнең 3 бала әнисе. Алар тормыш иптәше Илгиз абый белән 2 ул үстерәләр. 3нчегә кызны исә тәрбиягә алалар. Бу гамәлләре белән аларның никадәр олы йөрәкле кешеләр булуы турында аңлату кирәк тә түгелдер. Минзәлия апа, үзегезнең менә бу адымга ничек килүгез турында сөйләгез әле. Без Илгиз белән өйләнешкәч 2 малай алып кайтып үстердек, һәм алар янына кыз бик теләдек. Яшь олы булгач инде уйламадык алып кайтырга. Шуннан соң Ранога килеп, кыз алып уйладык, һәм безгә бик ярдәм иттеләр район халкы. Бик зур юллар үттек, бик тырыштык, барыбер үзебезнеке итеп алып кайттык кыз бала. 8 яшендә алып кайткан идек. Аны абыйлары да бик яратып, үз итеп, без үзебездә үз балаларыбыздан якынрак итеп үстердек. Аллага шөкер. Һәм дә мәктәптә безнең бик әйбәт укыды. Абыйлары шикелле, бик яхшы билгеләренә. Абыйлары да бик хөрмәт иттеләр. Алып бардылар, сумкаларын алып кайттылар. Шундый кыз булып үсте. Һәм дә укып бетергәч, Аллага шөкер,
Tağın da yuqarı oku yurtuna abilarinden kalışmışı. Abiları da ikisi de yuqarı bilim alıp institut bitirdi ikisi de. Üçüncüsü kız Venera dağın institut bitirdi. Matematika okuttu hazırki günde 88. mektepte. Matematika, geometri, informatika fenlerin bir tırış Allah'a şükür simya kırdı. Özü okutkan okutuşasının malayı bilen Tüben Simet avuludan kiyav biz Allah'a şükür bir geybet turmuşta yaşap yatalar. Mine bugünkü günde kvartir aldı özüne. Allah'a şükür hükümetinin yardımı bir zor. Onlarını taşlamıyorlar Allah'a şükür. Bir tırışıp okuy ama eli hamında işleyindi. Olu malayı biz Allah'a şükür sabada işley, olmaz mı bildi. Ansa da bir aldığında orunlarını ala bu yıl rayon bir maktadı. Saban tuylarında da Allah'a şükür. Belekeyi degen Allah'a şükür. Bugünkü günde sabada işley. Oldusa dağın bir o dereceli diye betsem onday bulmasıydı. Allah'a şükür din yolunda 4 yıl Kumara medresesini okup bitirdi. Şakırgan yerde aşlarda okuyor Allah'a şükür. Meşitte yürüy. Şolay ettirip yaşap yatabız. Әйе, әни өчен балаларның менә шулай эшле, ашлы булуларын күрү олы бәхет. Алар хезмәт тәрбиясен менә сезнең белән бергә гаиләдә күреп үсәләр. 3 сыер асрыйсыз. Аннан башка да терлекләр, кош-кортлар сезнең хуҗалыкта җитәрлек. Менә сез эшне гаилә белән тигез бүлеп эшләгәнгә күрә, эшегез дә, тормышыгыз да матур бара. Әгәр дә сез эшегезне дөрес бүлмәсәгез, өйегездә, диванда шигеп утыра алыр идегез бикән. Менә хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез инде күрдегез, таныдыгыз Минзәлия ханымны. Ул безнең шигү остасы. Без Минзәлия апаның өендә булып, аның белән бик матур хәбәр, репортаж әзерләгән идек. Әйдәгез, шул көнгә тагын бер кат кайтып килик әле. Безнең халыкта кешегә изге теләк итеп, юлларыңа ак җәймә дигән сүзләр бик еш әйтелә. Минзәлия апа да үз йортына аяк атлаучыларны җәймәләре белән каршы ала. Аның үз куллары белән тудырылган шушы хезмәтләргә басып, өй түренә узасың һәм гүзәллек иленә чумасың. Кай тарафка күз салсак да, анда хуҗабикәнең үз куллары белән тудырылган матурлык сәлам бирә. Шигүле мендәрләр, тастымал җәймәләр, урындык киезләре, сөлгеләр. Аларны санап бетерерлек түгел. Эше дә, ише дә бехисап. Менә хәзер дә тормыш иптәше Илгиз абый белән идәнгә җәймә бәйли алар. Бу кул эшләре паласны чүптән саклый ди Минзәлия апа. Аяк астында җылылык та биреп торалар. Бәйләм материалны өйдә кул астында булган төрле тузган киемнәрне, тукымаларны, шелтәр, пәрдә калдыкларын телеп ясыйлар. Бу эшләр артында күбрәк Илгиз абый тора. Ә инде кулына ыргак алып, аны үрү Минзәлия апа җаваплыгында. Минзәлия Илгиз Фәйзрахмановлар Иске Мишән авылында гомер итәләр. Бүгенгесе көндә икесе дә лаеклы ялда. Хуҗалыкта маллар белән мәш килеп, өйдә кул эшләре тотып, көннәрен гамле үткәрәләр. 3 бала әти-әнисе алар. 2 ул үстерәләр. 30 яшьләренә җитеп кенә кавышкан парлар 3-нчегә бик тә кыз телиләр. Ләкин Минзәлия апа яшем олы диеп бу адымга бармый. Һәм алар кызны алып үстерәләр. Фәйзрахмановлар гаиләсенә 8 яшьлек булып килгән Венера бүген инде кияүдә, Казанда яшиләр. Мәктәптә математика фәннәреннән укыта. Олы уллары Илфир декабрьдә өйләнергә җыена. Туй ыгы-зыгысы белән йөргән көннәре. Менә Алла берсә килен килсә, киленне шиккән мендәргә бастырам барыбер айы. Шул шиккән сөлгеләр, андай гадәтләр бардыр әле. Һаманда без үзебез шулай дип торабыз инде Алла берсә. Шиккән әйбер икенче инде, әле менә бик кызыгам ниләр, ал япкычлар шигәргә. Ал япкышка бик исем ни дип торам, ничек кенә ансына булдырып булар. Теге бирүче юк әле. Тәрәкәп бирсәләр, мин аны шигәм инде. Ал япкыштан да битәр кул эшләре күп Минзәлия апаның. Менә бу диван башларының бер кайчан да буш торганы юк. Башлаган эшләр шунда тора.
Килеп утыруга куллар үзеннән үзе шунда үреләди. Ашларга кия торган ак яулык чәчәкләре көтеп тора аны. Шушылай иттереп, шелдән тартып алам мин аны. Ул әйбәт кенә суырылып чыга. Шундай җиңел чыгаймы? Менә хәзер инәгә саплыйсыз. Менә инәсен куйым әле. Күзеккә бирәм. Күзексез алай саплыйм инде. Сез аны бер генә кат җип белән итәсезме? Икеләтәсезме? Юк, бер генә. Калыңа китә ул алай. Бер генә кат белән итәм. Шигу остасы бу эшнең бар серләрен белә. Аның янәшәсендә утыру да, күзәтү дә кызык. Бу кызыксыну артыннан куллар үзеннән үзе инәгә үрелә. Шиккәндә инде инәне берсен тирәп шигем, ату аерылып калмасын дип, ату җип берсеннән берсе аерылса, бер дә мотор түгел, материал күренә. Шуңа күрә өстенә шушылай шигеп барыла. Менә булай иттереп караганда, аның бер ничектә материал күренми. Мизәлия апа, сезгә кызыгып куйдым әле, минем дә шигеп карыйсым килде. Бик уста шигәсең син үзеңдәген. Электән мин әйтәм, яшь вакытта егетләр армияга киткәндә кулъяулыклар шигә торган иек. Килен булып килгәндә дә генә әле менә 33 ел булса да шиккән мендәрләрем һаман да исән сау. Шуларны кулланам, элекке материал бик нык. Әле бүгенге көндә дә шуларны өйдә кулланам мин. Ак җирлектә шигу бик мавыктыргыч та, уңайлы да, матур да булып бара ди Минзәлия апа. Шуңа хатын-кызларга аш мәҗлесләрендә кия торган яулыклар шигуне бик ярата. Аның кулыннан үткән мондый яулыклар сабагына түгел, бөтен Татарстан ханымнары бизи. 2020 елда ул Күкмарада мәдрәсә тамамлый. Шунда барлык курсташларын яулыклы итә. Менә ашка барган сайын шушындый ниләрне алып барам, мин истәлек булса басын дип. Миннән дип менә. Япышлары шушындый. Һәр эштә яңа чәчәк. Рәсемнәр кабатланмый. Ул аларны тирә-юньнән, күзәткәннәреннән хәтерләп кала. Кая барса да ят үрнәк күзли. Рәсемнәрне телевизордан күргәчтән Илгиз ясап та берде инде. Хәзер инде ул үзең ясай инде дип әйтә инде. Шул төшергән ниләрем, ясаган әйберләрем бар, шуларны төшерәм инде. Копировка белән дә төшерәм. Кул белән ясыйм хәзер шуңардым инде. Аллаһа шөкер. Сөлгеләргә инде барыбер элеккеге үрнәкләрне санап эшлисаларын, санап үрнәк булмаса булмаянсына. Үзеңне итеп. Илгиз абыйда рәсем ясау дигәндә кул алмаш. Баштарак мәлләрдә бар рәсемнәр дә аның кулы белә туган. Хәзер исә ул күбрәк чүпләм сөлгеләргә үрнәк төшерә. Мен баштарак рәсемнәрне ясап бирә торган име, хәзер үзе дә шомар дин ул, хәзер үзе дә ясый. Теге авыррак булган җирләрне булышам инде. Менә бу язганда теге хәрефләрне төгәл итеп язарга кирәк бит. Менә андый вакытларда мин язам инде. Төгәлрәк эшләрне эшлисе булса, мин әйтә инде. Шигу җепләрен дөрес сайлау да мөһим. Ул арзанлы, сыйфатсыз булырга тиеш түгел. Чөнки юганнан соң төсе чыгарга яки ул кояшта уңарга мөмкин. Шигәргә бәк күп кирәк, бәк күп әнә шул шерстяный элекке әбиләр шәлләре бар бит инде. Базардан дап кайталар, аннары менә сатучылар килә бит инде авылга, урамнарга. Шунда матур җипләр, ниләр шәлләр булса, алам инде. Аннары шиккәнне белгәч, үземнең туганнарда бирә, алар инде кем кайда нәрсә күрә, алып килә ансына рәхәт. Шигу бик тынычлык китерә инде кешегә. Тынычландыра инде, рәхәт инде. Мендәр тышлары, бәйләнгән чәчәкләр, оекбаш бияләйләр, бисердан гөлләр, пазлдан картиналар җыю Минзәлия апаның санап бетермәс кул эшләре. Кулъяулыклар калган икән әле. Менә малайларыма яңа өйгә чыкканга дип ашъяулык, менә малары киез, урындыкка. Егетләр армияга китәләр бит инде. Армияга киткәндә менә һәрберсенә бирәм инде менә шушындай кулъяулыклар. Аны сорап та киләләр инде. Менә мендәр тышамансасы. Әле текмәгән дамансасы яңа шигеп бетердем.
Минзәли апа кияүгә килгәндәге бар бирнәсен шигеп алып килгән. 33 ел дәвамында алар әле дә кулланылышта. Тузмаганнар да, матурлыгын да җуймаганнар. Менә үзенең кияүгә чыккандагы мендәр төшә икән Минзәли апаның. Ничә ел иде бу мендәр төшә Минзәли апа? 34 ел. 34 ел. 34 ел файдалануда. Менә бер нишләмәгән юқарда элекке материалның әйбәтлелеген инде. Бу намазлык әниемнән калган бик кадерле намазлык. Мин моның белән Аллага шөкер бүгенге көндә намаз укыйм. Менә ул ничек булып, зур булып эшләнгән һәм саклануы дагы сакланган. Моңа ким дигәндә 150 ел бар инде. Бу намазлыкка. Бу әниегезгә дә кемнәндер килгән намазлыкмы? Әнигә дә әбиләреннән калган намазлык инде. Шул заманда ук шулай шигелгән. Шул вакытта ук шулай шигелгән. Аны сундук өсләренә дә ябып тоталар инде шулай иттереп. Намаз укымаган кешеләр. Менә без инде үзебез Аллага шөкер шушында намаз укыйбыз. Шушы кадәр маугулары янәшәсендә Минзәли апа дингә дә килә. Кеше улы Илмир белән икесе дә мәдрәсә тәмамлаган дипломлы остазлар. Авылдашларына аш мәҗлесләренә Коръән укырга йөриләр. Мәчет эшендә дә беренче булышчылар. Алар юкны бер вакытта да сылтау итмиләр. Битмәс йорт, хуҗалык мәшәкатьләре дә Минзәли апага яраткан шөгыленә киртә куя алмый. Илгиз абый да җәмәгатенең вакытын файдалы үткәрүен хуплаучы гына. Кул эшләренә вакыт табып була, күңел итсәң бик кайчандагын. Менә эш битеп, кеше белән сөйләшкән арада да эшлим дисәң эшләп була. Кулың эшли, үзең сөйләшәсең. Бер нәрсәсе юк. Менә кул эше кешене тынычландыра, эшләргә кирәк, тырышырга кирәк, барыбер. Мин кызларга, хатын кызларга булай укымасалар намазларга дугалар өйрәнмәсәләр, кул эшләр тотсыннар дип әйтәм. Кул эше үзе кешене шундый рәхәтлеккә чыгара, ял иттерә. Ул эшләнде менә шушында. Эшләп күн үзен матур итеп, бүтән җирләр хәзер чәчәктә дигән шикелле инде бизәп, бүтән җирләрне, аның дуслары да күп. Шушы ни буенча инде бергә сөйләшәләр. Telefonlardan aralашалар кеше белән. Шулай итеп яшәгәч бик күңелле инде. Оста кулда гәүһәр бар дигән сүзләр нәкъ менә Минзәлия апа турында кебек. Аның кулы орынган һәр җирлектә матурлык туа. Ул җанга дәва, күзгә нур, күңелгә илһам өсти. Кешелекне гүзәллек иленә дәшә алуы белән генә дә ул үзен бик бәхетле саный. Ирле хатынлы изге дугада алар. Үзләре өчен, илләр тынычлыгы өчен. Мин бәхетле хатын кыз, Аллага шөкер, минем малаем бар, кызым бар, ирем бар, Аллага шөкер, семьям тулы. Бүгенге көндә бер кайгы хәсрәтебез юк, Алланың биргәненә шөкер. Менә шуның өчен инде хәзер бүтән җиребез җиткән. Бүтән кешегә теләк шул, кайгы хәсрәт күрмәсен, илләргә тынычлык бирсен. Илләр тыныч булсын. Шунысы бик куркыта, бик ансы өчен кайгырабыз инде. Теләкләр бар инде алар, менә балаларны күп башлы күзле итеп инде, урнаштырып инде, үзләренең тормышларын корып инде, менә шушындый теләкләр бар инде ул. Үзебезгә дә менә исән-сау яшәргә язсын инде, бергә авырмыйча, кайгы хәсрәт күрмичә дигән шикелле. Менә шундый теләкләр инде. Гасырлар буе безнең ата-бабаларыбызның тормышын бизәп килгән шигу осталыгы сагында гомер итә Фәйз Рахмановлар. Борынгы шигүләрнең гаҗәеп бизәкләре сандык төпләрендә генә ятмасын. Менә шулай безнең көннәр осталары кулы белән өр-яңа җирлеккә төшеп, матур хезмәтләр булып күзләребезгә күренсен, күңелләребезгә юаныч өстәсен. Дөньяны якты төсләргә баетучы бу гаиләгә рәхмәтләр, сокланулар, алкышлар. Афарин дип алкышысы килә бу урында тагын бер кат сезнең эшләрне күреп Минзәли апа. Безнең тамашачыларыбызга шигу эшләрен һөнәрчелек дип тә әйтеп була инде аны. Менә шушы һөнәрчелекне югалтмас өчен, аны бүгенге көндә дә яшәтер өчен нишләргә кирәк? Менә сездән шигу остасыннан киңәшләр ишетәсе килә. Ничек итеп менә шушы шигу эшен безнең яшь буынга да
үйрәтәсе иде? Бүгінгі күнде Аллаға шүкір шигіп отырам инде. Оның үшін үйде тынышлық, Аллаға шүкір, һәр кешенең үз эше бар. Иртә белән торуга алар һәр берсе үз эшләрендә эшлиләр. Минем абзар тирәсенә чыгармыйлар, Аллаға шүкір. Өйдә генә мин. Шуңа күрә дә генә инде балаларны озаткач 2 малай эшкә китә. Кызым Казанда инде, онсы әллә нигә бер генә кайта хәзер. Шуңа күрә тынычлык та табып, телевизор карап, эшләп отырам шул инде. Менә яшьләргә дә әйтер идем, компьютерда, телефонда утырганча шушы шигүләр, укулар белән шөгыльләнсәләр бик әйбәт була инде. Әйе, менә Минзәлия апа, сезнең кебек шигү осталары безнең һөнәрчелек сагында торганда, бу һөнәр әлбәттә буыннан-буынга барып җитәр, югалмас. Бүгін тапшыруыбызга килгәнегез өчен без сезгә рәхмәтләр әйтәбез һәм бәйрәм белән котлап, сезгә озын гомер, ана бәхете теләп, бу мизгелләрдә җыр тапшырабыз Минислам Кәримовтан. Яратып, бергәләшеп тыңлыйбыз. Кичә күрдем ялгыз кырказының, Өшіп киткән шағын қаңғылдап. Әллә нишләп нидер югалтқандай, Йөз әйләнде күктә яр буйлап. Әзме җирдә ялгыз көн иткәннәр, Әзме җирдә ташлап киткәннәр, Булса җирдә ташлап киткәннәр, Бардыр гомер буе көткәннәр. Kimdir yalgız kişə dingizlərinin, Yalgızlıqны izli şüllərdən. Kütkənlər ümit bilən yaşay, Yalgızlığına yalgız ilərdən. Yalgız kündə yalgız qalmağız, Yalgız utta yalgız yanmağız. Taşlasalar sizni taşlasınlar, Üzügiz taşlap gitip barmağız. Taşlasalar sizni taşlasınlar, Üzügiz taşlap gitip barmağız. Taş yollarda tuzan tuzmay ol, Köpmegene atlar ussada. Taş bağırlar yaşlar tükmeyol, Ömürleri boşqa ussada. Taş yollarga qarab qalmağız, Yalgız utta yalgız yanmağız. Ömür boyu kütüp ümit üzüp, Taş bağırga üzügiz qalmağız.
yalgızlıkta yalgız yanmağız. Ömür boyu kütüp ümit ezip, taş bağırga üzgüz kalmağız. Ömür boyu kütüp ümit ezip, taş bağırga üzgüz kalmağız. Yalgızlıkta yalgız yanmağız. Яшәүләр рәхәт, әни булганда дип исемләнгән телевизион тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Агымдагы ел укытучылар һәм остазлар елы булып үтеп бара. Шул уңайдан чираттагы кунагыбыз Шәмәрдән үсеш лицейында татар теле һәм әдәбияты фәннәреннән укытучы Гөлсирә Мулла Салихова. Исәнмесез, Гөлсирә Госмановна? Исәнсез, хәерле кичләр. Сез бүген көндә үзегез дә әни, тормыш иптәше, килен, кыз туган, хәзер инде оныкларга әби һәм һөнәрегез буенча укытучы, остаз. Бу кадәр сыйфатларны берләштереп, ничек яраклашасыз? Кайсы сыйфатта калу сезгә авыр да, җаваплы да, кайсында калу сезгә рәхәт, татлы, назлы? Тормышта хатын-кызга бик күп вазифалар йөкләнгән. Ниндидер һөнәр иясе генә түгел, әни дә, гаилә учагын, җылылыкны саклаучы да без. Ләйлә Дәүләтованың бик матур шигыре бар. Кирәк түгел алтын көмеш, кирәкми тәхете дә. Насып ит мине Ходаем, хатын-кыз бәхетенә. Бу яктан мин үземне бәхетле саныйм. Бәхетле булу өчен күп кирәкми. Минем гаиләм түгәрәк, ирем, балаларым, оныкларым, 5 бер туганым бар. Бөтенебез дә исән-сау, Аллага шөкер. Яраткан эшем бар. Укытучы эше җиңел түгел. Иртән дәрескә кергәч, укучыларымның нурлы йөзләренә, самими күзләренә карагач, ул авырлыклар онытыла. Ләкин белем алырга килгән укучыларым алдында үземне бер кайчанда җаваплы икәнемне онытмыйм. Гаиләм миңа зур терәк. Ирем белән тормыш кырыбызга 35 елдан артык. 2 кызыбыз, 4 оныгыбыз бар. Кызларыбыз югары белемле, алар гаиләләре белән Казанда яшиләр. Безнең янга еш кайталар. Без аларны тәмле ашлар, бәйрәм ризыклары әзерләп каршы алабыз. Балалар кайткач, өебез күңелле шау-шуга күмелә. Өйдә ниндидер рәхәт атмосфера барлыкка килә. Гаиләмдә мин җаным белән ял итәм. Кайбер вакытта күңелдә шигырь юллары туа. Шуларның берсен сезгә дә укып китәсем килә. Бәхет бит ул бу дөньяда, гаиләң түгәрәк булса, әнием дип балаларың иңнәреңә сарылса, рәхәт икән бу дөньяда, оныкларың да булса, дәү әнием яратам дип җанны җылытып торса, 2 кызым, 2 йолдыз, тормыш күгемдә балкый, мәрхәмәтле йөрәкләре тынычлыгымны саклый. Мин бәхетле дия алам. Балам бәхетле булса, сандугач оясыдай матур тормышын кырса. Шул ояда бәхет үзе, кунып сайраса талга, ана бала мәхәббәте күмелер изге данга. Сез санап киткән вазифаларның миңа барысы да якын. Мин үземнең һөнәрем алдында да, гаиләм алдында да җаваплылык тоям. Шул вакытта алар минем күңелемә рәхәтлек бирә. Рәхмәт, Гөлсирә Госмановна, безнең сорауга шул хәтле матур иттереп, төгәл иттереп җавап бирдегез. Бәхетле мизгелләрдә генә менә шундый матур шигырьләр туа, бәхетле мизгелләрдән генә иҗат итеп була. Һәм гомумән менә сезнең хезмәт уңышларыгыз турында да безнең сөйләр сүзләребез күп. Сезнең исем зур хәрефләр белән язарга лаеклы укытучы сез. Һәм менә барсы хакында да тулырак ирештерү өчен әйдәгез журналистыбыз Гөлназ Вахитова язмасына күз салыйк әле. Аның өчен мәктәпкә илткән юл иң бәхетлесе. 31 ел эшләү дәверендә ул укытучы һөнәренең сиренә тирәнтен төшенгән педагог. Мин эшкә килгән елларда төрле кыенлыклар да бар иде. Мәктәптә җылылык җитми, татар теле, әдәбияты дәресләре дә җитешми. Ләкин
коллективта тырыш, алны-ялны белмичә эшләүче укытучылар миңа һәрвакыт ярдәм кулы суздылар. Тәҗрибә белән бергә белем килә. Коллегалары Гөлсира Госмановна бар белгәнен яшь буынга да эшкерсез тапшыра ди. Но я знаю уже почти 24 года. Знаю ее как человека опытного, профессионала, мастера своего дела. Это человек, который отдается всей душой делу воспитания и делу обучения детей. Ежегодно в ее копилке победители республиканских и международных олимпиад. Быел гына да аның укучылары татар теле һәм әдәбияты буенча 9 республика, 3 халыкара олимпиаданың җиңүчеләре була. Фәнни-гамәли конференцияләрдә, төрле бәйгеләрдә дә призлы урыннар яулыйлар. Сәләтле һәм фәнне авыр үзләштерүче балалар белән аерым программалар төзеп эшли. Человек, который ни дня не стоит на месте. Во всех профессиональных конкурсах учитель принимает участие. Она многократный победитель республиканских грантов. Это учитель-эксперт, учитель-мастер, учитель-наставник. Она дважды победитель ПНПО, то есть приоритетного национального проекта образования. И в этом году она стала победителем гранта, который был учрежден для учителей, подготовивших победителей и призеров Международной олимпиады по татарскому родному языку. Учитель сделал очень много для развития родного языка в республике, поэтому недаром ее заслуги были замечены и отмечены на самом высоком уровне. Укучылар өчен дәреслек программа, укытучылар өчен методик ярдәмлекләр булдыруда да педагогның зур хезмәте нәтиҗәсе бар. Ул дәреслекләр белән Татарстанда гына түгел, Россиянең татарлар яши торган башка төбәкләрендә дә укыталар. Мәгариф өлкәсендә дә көннән-көн яңалыклар туып тора. Татар теле әдәбияты буенча программалар үзгәрә, дәреслекләр төзелә. 2014 елда минем үземә дә рус телле укучылар өчен әдәбият фәненнән укыту методик комплекты төзергә туры килде. Бу комплектка безнең 2 кисәктәге дәреслек, укытучылар өчен методик әсбаб, эш дәфтәре, CD-дисклар, программалар керә. Әлбәттә, дәреслекләрне төзү җиңел эш түгел, бик күп эзләнергә, бик күп йокысыз төннәр үткәрергә туры килде. Ләкин алар безнең барысы да уңышлы чыкты. Россия Фәннәр академиясында безнең бу дәреслекләрне, программаларны яхшы дип таптылар һәм инде алар белән бүгенге көндә безнең мәктәпләрдә укыйлар. Россиянең татарлар яши торган төбәкләрендә бу дәреслекләр белән укыталар. Дәреслекләр әлбәттә җитми. Шул сәбәпле 2017 елда Мәгариф вакыт нәшрияты безнең дәреслекләрне яңадан бастырды. Дәреслекләр төзү тирән белем, сабырлык таләп итә. Гөлсира Госмановна аны үзенең шәхси вакытында яза. Фәнни җитәкчеләре Казан Федераль университеты доценты Әлфия Мытыйгуллина һәм филология фәннәре кандидаты Рамил Ханнанов. Яңа дәреслекләрне төзүнең үзенчәлекләре шунда, монда инде төрле мәктәпләрдән алдынгы югары категориялы укытучылар җәлеп ителде. Алар Казан дәүләт университеты доцентлары белән бергәләп укытучылар дәреслек төзүдә булыштылар. Һәм инде мин 7нче сыйныфлар өчен дәреслек төзүдә катнаштым. Шулай ук 9нчы сыйныфлар өчен укыту методик комплектының укытучылар өчен методик әсбабын язуда катнаштым. Тумышы белән Арча районының Бүрәле авылы кызы якташы Мөхәммәд Мәхдиевның иҗатын үз итә. Ул аның остазы, әтисенең төркемдәше дә әле. Бу лицейда Гөлсира Мулла Салихова җитәкчелегендә язучының музее эшләп килә. Мөхәммәд Мәхдиев исемендәге әдәби музей 2005 елда легендар шәхесебез Хәмзин Шәүкәт Әнвәр улы һәм татар теле укытучылары инициативасы белән ачылды. Мәхдиев безнең мәктәптә 1987 елда очрашуда булган һәм Шәмәрдән мәктәбен Мәскәү, Ленинград университетларына тиңләгән. Әлбәттә инде музей өчен материал җыю эше бик озакка сузылды дип әйтик. Аның турында мәгълүматлар, очрашулар һәрдаим булып торды.
Иң кадерле экспонатлар язучының гаиләсе бүләк иткән кул язмалары, каләме һәм әнисенең китаплары. Мөгаллимә даими эзләнүләр юлында. Балтач, Арча үзебезнең район буйлап даими экспедицияләр оештырып тора. Ул һәр вакыт эзләнүдә, халыкка белем, яңа мәгълүматлар ирештерү өстендә эшли. Мәгариф министрлыгы тарафыннан бирелгән мактау грамоталары, грантларда катнашып, 2011-2014 еллар аралыгында иң яхшы укытучы, 2016-2017 елларда эксперт, 2018 елда остаз номинацияләрендә җиңүе үзенең хезмәт җимеше. 2016 һәм 2022 елда ул Россиянең иң яхшы укытучысы исемлегенә кереп грант ала. Соңгы алган медале дә лаеклы рәвештә бирелә. Татар халкыбызның тарихын, аның гореф-гадәтләрен өйрәнү, туган телебезгә мәхәббәт тәрбияләү ул безнең төп бурычыбыз. Менә шушы юнәлештә эшләп килүче безнең мактауга лаеклы, зур ихтирамга лаеклы кешебез ул безнең Гөлсирә Госмановна. Гөлсирә Госмановна бар яктан да талантлы кеше, алдына максат куйса, ул аны җиренә җиткерәчәк. Дөрестән дә Гөлсирә Госманова һәм аның укыткан укучылары район күләмендә генә түгел, республика күләмендә бик күп төрле бәйгеләрдә катнашып, гел призлы алдынгы урыннар ала киләләр. Без алар белән чын күңелдән горурланабыз, шатланабыз алар өчен. Киләчәктә инде Гөлсирә Госманова аларның укучыларына ныклы сәламәтлек, зурдан-зур уңышлар, оптимизм телибез. Гел шулай сөендереп, гел алдынгы максатларга, яңа максатларга ирешәләр дип көтәбез. Татар халкының киләчәге белем, мәдәният дәрәҗәсе һәм хәзерге буынны дөрес тәрбияләүдән тора. Мондый укытучы остазлар булганда, аның киләчәге дәвамлы булачак. Яхшы укытучы булу өчен иң беренче чиратта үз эшеңне яратырга кирәк. Балаларга шәхес итеп карарга кирәк. Бала күңеле ак кагаз, анда язылганнарны бетереп булмый. Һәм инде бала күңеленең бик нечкә икәнен, аның тиз яралануын онытмаска кирәк. Үз эшеңне яратып эшләгәндә генә зур уңышларга ирешеп була. 2023 ел укытучылар һәм остазлар елы булып үтеп бара дип әйттек инде. Һәм менә шушы ел сезнең өчен нинди вакыйгалар, нинди истәлекләр, нинди күңел кичерешләре белән озатасыз менә шушы үзегезнең укытучы елын дип әйтик әле. Быел укытучылар һәм остазлар елы уңайы буларак мәктәпләр, югары уку йортлары, Татарстан, Россия мәгариф министрлыклары тарафыннан бик күп чаралар үткәрелде. Укытучылар, тәрбиячеләр турында матур сүзләр әйтелде, мактау сүзләрен күп ишеттек. Миңа быел мәгариф хезмәткәрләренең республикада үткәрелгән август киңәшмәсендә катнашырга туры килде. Татарстан Республикасы рәисе Миннеханов Рөстәм Нургали улы Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен орден медале белән бүләкләгәндә мин дулкынлану хисләре кичердем. Минем педагогик хезмәтемне шулай югары бәяләгәннәре өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Сез елны шыннан да бик мәртәбәле исемгә лаек булып озата киләсез. Рәхмәт әйтәбез бүген дә үзегезгә тапшыруыбызга килеп, безнең әңгәмәбездә катнашканыгыз өчен. Һәр эшегездә дә уңышлар, юлдаш булсын, гаиләгездә иминлек, укучылардан уку өлгөреше телибез сезгә. Хәзер әйдәгез сүзне үзләренең күңел моңнары белән безгә илтеп җиткерер өчен байлар сабасыннан Әхмәдуллиннар гаиләсенә бирәбез. Сезгә рәхмәт әйтеп саубулашабыз. Матур җырны барыбыз бергәләп тыңлыйбыз. Nazlar üçün yanda eniyim, yaklar üçün yanda
Әниләр илгә батыр уллар үстергән бөек затлар. Әйе, аналар бөтен йөрәк җылларын биреп үстергән балалар үсеп буйга җитү белән очар кошлар кебек тирә-якка таралалар. Нишлисең бит, ананың бөеклеге дә әнә шунда. Ул илебезнең һәр почмагында намус белән хезмәт итә алырлык, белемле, тырыш, сәләтле, илһамлы балаларын үстереп, ватаныбыз кулына тапшыра. Минем янәшәмдә утыручы әни Юлбат авылыннан Нәфисә Хуҗина. Исәнмесез? Исәнмесез, хәерле кичләр. Сез илгә 5 солдат үстергән ана. Сезнең 12 ел гомерегез солдат хезмәтендә булган улларыгыздан заргып хатлар көтеп үтә. Кош теледәй генә бер хат көтә. Изге хәбәр көтә ана улыннан. Хат ташучы килми микән диеп, борылып карый барган юлыннан. Көнгә чыкса, күзе тәрәзәдә, иртә кичен сүнми уты да. Хатлары юк, үзе кайтыр диеп, бик соң гына китә йокыга. Ана көтә, ана өмет итә. Нәфисә апа, мин бу юллар белән сезнең күңелне кузгаттыммы? Бүген инде сез хәрби хезмәттә, хәрби хәрәкәтләр булган урыннарда хезмәт итүче 2 улыгыздан хәбәр көтеп яшисез. Тынгысыз көннәрегез кабат башланды. Шулай бит? Әйе, бик авыр булды беренче малайны җибәрүе. Казанда экспода 1 ай учебкада булдылар. Дөрес, мин аның янына 2 мәртәбә бардым, Аллага шөкер. Китәсе вакытта да әни килсен дип әйткән инде, бардым, иртәгә китәсе дигән көнне саубуллаштык. Мин шул суык көн югылыма туңдым да, мен кайтам инде улым дим. Әни әзгенә тор инде, иртәгә китәм бит инде мин ди. Менә күңел тулайма, җылысы килә, аңа күрсәтәсе килми. Шулай итеп, без сәгать 10-ларда кайтып киттек, алар калдылар. Әни кайтып китте, ярар инде кайтсын, аннары шитем булар, аерылышу дип әйтте инде. Шуна икенче көнне яңадан затырга бардылар, мин бармадым инде. Тагы җылап, аны нитермен дип күңелен нитерде. Булай дигән шак күңелле ул безнең ул малаебыз. Шулай дип китте бу, китте, шуннан соң хәбәр көтәбез. Хәбәрләр башта булмады. Аннары аларны Белградка киттеләр, Белградтан соң яңадан Коядырап киттеләр, аннары Украинага киттеләр. Менә шул Украинадан килгәч, йөрәкләрем өзелде инде. Мәйтәм, исән сау кайтса ярар иде. Бүтән дугаларымны, белгән дугаларымны укып, теләкләр теләп, шайтып, төне буе шул дугалардан әйтеп тордым инде. Шайтып, аның 1 елдан артык вакыты узды. Менә май айында, 14 майда 2 малайым әп киттеләр. Аның өчендә бер шылдым. Алар инде башта Оренбурда учебкада булдылар 3 ай. Аннары аларны тоже Украина җиренә киттеләр. Шуннан соң Украинага баргач, яңадан 2нче җиргә күчерделәр. Әни землянка казыйбыз, безгә әйберләр кирәк. Авыл советына әйтеп кара әле, булыша алмаслар микән дигәч, авыл советына барып әйттем Талипка. Талип ярар Нәфисә апа, оештырабыз, военком белән сөйләшермен диде. Алланың рәхмәте белән оештырганнар дине, военкомнар бардан да, анда ук барып җитә алганнардырмы, ансын белмим. Менә шулай итеп 6 ай гомер узып китте ансына да. Менә әле күптән түгенә кайтып китте 1-2 атнага. Менә әле генә озаттым 18 көннән. Менә бүген хәбәре килде, Аллага шөкер. Анда бик каты бәрелешләр булган икән. Связь юк дип әйтте инде. Менә шулай итеп көн сайын көтәм инде алардан хәбәр балам. Менә бүген хәбәр ишеткәч, үзенең тавышын ишеткәч, күңелегез тынычланып безгә килдегез. Әйе, менә сөенешемнән сезгә килдем. Әле олысы менә кайтырга тиеши, ансы да кайта алмыйча ята, анда бик каты бәрелешләр булган. Кайта алырмы ансы, юкмы, менә ансыннан хәбәр көтәбез инде. Алла бирсә, исән сау гына булсыннар барысы да. Бөтен кешенең дә балалары үзенә газиз. Бар аналарга дагын Ходай Тәгалә насыйп итсен балаларын күрергә, хәвеф-хәтәрсез, бәла-казасыз бөтенесе семьяларына кайтсыннар. Менә шул теләк, сугыш бетсен тизрәк, менә шул гына. Әйе, сезнең теләкләрегезгә барлык әниләр исеменнән ихластан кушылабыз. Ил көннәр тынычланып,
һәр киткән егетебез, ир-атыбыз исән сау безнең янга әйләнеп кайтсыннар иде. Менә безнең журналистыбыз Гөлшат Галиәкбәрова сезнең белән очрашып, улыгыз белән очрашып, өегездә булып, хәбәр әзерләгән иде. Әйдәгез шул көннәргә кайтып, шул сюжетны карап алыйк әле. Юлбат авылында яшәүче Нәфисә Пахужинаның бала чагы яшьлеге яшьтәшләренекеннән әллә ни аерылмый. 1951 елда колхозчы гаиләсендә Мингәр авылында туа. Тимершык Саба мәктәпләрендә белем ала. 1971 елда Юлбат авылы егете Фердинандка кияүгә чыга. Икесе дә колхозда эшлиләр. 20 ел төп нигездә яшәгәннән соң 1991 елда шушы нигездә үй салалар. Кызганыч, 27 ел бергә яшәгәннән соң тормыш иптәше вафат була. Нәфисә апа бер оя балалар белән өйлеп кала. Бер оя балалар ул Хужиннарның 5 уллары, 1 кызлары. Нәфисә апа өчен аларның һәрберсе газиз, кадерле. Эш белән чыгып үскән малайларны хәрби хезмәт куркытмый. Бишесе дә төрле елларда, төрле төбәкләрдә хезмәт итеп кайталар. Нәфисә апаның 12 ел гомере улларыннан хәбәр, хатлар көтеп уза. Бөтенесе булды, Аллаһка шөкер. Улысы Германиядә хезмәт итте. Альфредем Молдовиядә хезмәт итте. Аннары Альбертом Оренбургский областта хезмәт итте. Фәргать инде Сахалинда. Менә бу малайым инде Яшкаралда хезмәт итте. Бөтенесе хезмәт итеп чыктылар. Фәргатым инде армиядан кайткач, әтисе дә үлгәч, күңелләре дә нитмәде инде, басылмады. Чечняга контракт белән барсына да хат яздым, Аллаһка шөкер. Алар үзләре дә каршы хат язалар иде. Хатны укыгач бер йөрәкләр тынычлап китә бит инде ул. Рәхәт булып китә. Шигырьләр дә язалар иде, миңа елап укып утырадыр инде шуларны. Әле Фансатымның хатлары һаман тора, аны алып укыйм әле мин. Олы улы Фидаил 3 ел хезмәт итә. Аны бигрәкләр дә озак көттек дип искә ала ул. Олысы бик озак булды, 3 ел булды бит. Бер мәртәбә отпускага кайтып китте ул. Озын айтты, бер ничә көнгәйме, яңа ел вакыты ул. Яңа елны монда каршылыйсы килә дип әйтте инде. Шуннан менеп шул нитеп военком белән сөйләшеп име. Озын айтып төштеләр, әтисе белән икесе. Аңа сөенде инде. Шуннан соң яңа ел уздыргач 1 январь көнне китте. Шундый читем булды. Үзенә дә, безгә дә читем булды. Борылып та карамады, саулашмады да. Урта Саба юлына атасы менгереп куйды да. Әти, әнигә кайткач сәлам әйтерсең, әнигә карасам, әни җылар, мин җылармын да, аннар айлашалмабыз дип әйтте ди. Менә шул. Шул хәле күңелемә кирип калды шул. Җыладым да җыладым. Германия бигрәк бит инде. Безнең авыл балалары бит инде тегендә чыгып бергән балалар түгел. Аллаһка шөкер, исән сау кайтты, җәй кенә кайтып керде ул. Мин кибеттәем. Üçüncü malay velosipedler karşıya kile. Әни абый кайтты ди. Ялганнама мен әйтәм. Гөлшат ялганнар, абый кайтты ди биме. Менә ышанмасаң, жибачкасы ди. Ул вакытта кибеттә жибачкалар юк име. Кайтып керсәм, тезелешеп утырганнар, абыйларын кругка алганнар утыра. Германский конфетлар, ипиләр, печеньеләр шешелеп ята өстәлдә утыралар. Шок каттым, үзем дә ышанмадым да. Нәфисә апаның 2 улы Фәргать белән Фансат хәзерге вакытта махсус хәрби операция зонасында. Фәргатькә илдә мобилизация игълан ителүнең 1нче көннәрендә үк повестка килә. Фансат исә быел май аенда контракт төзеп махсус хәрби операциягә китә. Фәргать җәй көне ялга кайтып китсә, Фансат әле туган авылы Юлбатта, әнисе гаиләсе янында кунакта. Әни һәм бала өчен иң кадерле, иң бәхетле көннәр. Аллаһ насыйп итсә, тиздән ялга Фәргатьтә кайтырга тиеш. 29 көнне әни мин 4 көннән кайтам дигән хәбәре килде. Шуннан соң инде әйберләр әзерли башладым инде. Туктам әйтәм, моны пешерәмен, тегене пешерәмен дип, итләр дә әзерләп куйдым, турап, ишмаклар пешереп башатырмын дип. Анда әйберләр юк бит инде. Менә исән сау булып, Фәргатем дә кайтса, икесе очрашлар бик әйбәт булыр иде. Моның бит инде абыйсын күрмәгәнне байтак. Бу май аенда китте, абыйсы Санантой аенда отпускага кайтып киткән. Бер-берсен күрә алмадылар. Тегендә дә хәбәрләшә алмыйлар. Менә шунсы читен инде. Тегендә связь юк. Икесе менә сөйләшә алмыйлар. Очраша алмыйлар, сөйләшә алмыйлар. Әллә араларда бик еракта түгелдер инде. Белмим, менә шул. Менә 6 көн узып киттеме? 6 көн бер көн шикелле. Әле мен аны юнәп күргәнем дә юк име? Кешеләр килә,
Теге туганнар киләйнде, бүтәнсе киләләр. Инде исән сау булып, тагы барып, сугышлар бетеп, исән сау әйләнеп кайтсын, менә шуны гына телим. Ел ярым армия хезмәтендә булган Фансат махсус хәрби операция зонасында да сынатмаска тырышабыз. Иптәшләр белән бер-беребезгә ярдәмләшәбез, бик авыр чакларда да беребезне дә ташламыйбыз ди. Әни, гаилә, туган як исә 1 минутка да истән чыкмыйлар. Шул туган якны сагындырып, шул көч биреп, әниләр, туганнар, шул көч бирә инде миңа. Шалтырасылар, хәтта язсалар, миңа все нитеп китә мине шуңа шатланып. Мине нитәләр, онытмыйлар, тегесе монсы дип. Әниләргә инде исән сау кайтып җитәбез, Алла бирсә, бу сугыш бетер, Алла бирсә менә шул исән сау, сау-саламат кайтырга дип сүз бирәбез инде, Алла бирсә. Бу зур йортта Нәфисә апа хәзер үзегенә яши. Гаиләдә 13 кеше булган вакытларда сагындыра. Һәр баласы өчен изге теләктә яши ул. Махсус хәрби операциядагы улларын да укыган дугалары саклап йөртәчәгенә шын күңелдән ышана. Уллары аның таянышы һәм горурлыгы. Солдат улларыбыз кулында ил язмышы, әниләрнең ихлас теләкләре, изге дугалары һәрберсен саклап йөртсен иде. Фансат белән шушы хәбәрдә тагын бер кат күрештегез, күңелләр тагын бер кат кузгалды. Нәфисә апа, без сезне бүген тапшыруыбызга әниләр көне уңаеннан чакырдык. Сезнең үзегезгә дә озын гомерләр, исәнлек, сабырлыклар, күркәм сабырлыклар дип әйтергә телисе килә. Һәм менә зәңгәр экраннар каршында безне күзәтүче әниләргә, сезнең кебек улларын заргып көткән әниләргә нинди теләкләр әйтер идегез? Менә хәзер 26-ларында бугайында ноябрьнең әниләр көне була. Барлык әниләрне Ходай Тәгалә саулыкларын биреп, балаларын заргып көткән әниләргә барсына да кайнар сәлам. Миннән исән сау балалары белән очрашып, исән сау семьяларына кайтып, тигезлек белән яшәсеннәр. Бар әниләргә дәген, я Рабби Ходаем, түземлек, сабырлык бирсен. Ходай Тәгалә bir кешегә дә кайгы хәсрәт килмәсен. Илләребез тынычланып, сугышлар бетеп, барысы да иләренә кайтсыннар. Менә бүтән теләгем шул. Барыбыз да көтәбез балаларны. Балалар газиз бит алар. Аларны тапкан, үстергән аналарга барысына да рәхмәт. Ил бурычын үтиләр инде малайлар, аларга да бер нәрсә әйтеп булмый. Илдә шундый вазгыять булгач, бар кешегә дәген барга туры килә инде. Анда малай булган аналарына түземлек, сабырлык сорыйм. Шул бүтән бер сүзем юк. Рәхмәт әйтәбез сезгә, Нәфисә апа, бүген тапшыруыбызга килгәнегез өчен. Без сезгә хәерле юллар телибез һәм инде сезне бәйрәм белән котлап, бәйрәм сәламен үзенең матур җыры белән әлеге мизгелләрдә безнең җырчыбыз Илфир Мөхәммәтов илтеп җиткерер. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт ясын сезгә. Чакырганыгыз өчен зурлап. Сезгә дә саулык, сәламәтлек, семья бәхете телим. Bir kişiye de koya hasret gelmesin. İsen sağ işler singlim.
Бәйрәм чыгарылышыбызны алга таба дәвам итәбез. Студиябызның чираттагы кунагы Байлар сабасыннан Лилия Вафина. Исәнмесез, Лилия? Исәнмесез. Сезне күрүгә хәзер Лилия күз алдына инде шигүле мендәрләр килә. Татар дөньясында шушы кул эшләре белән үз исемегезне булдырып, лаеклы урын тотасыз дип әйтергә кирәк. Саба мендәрләре милли үрнәкле шигүле. Ә шигү татарларның борынгыдан килгән кул эше, һөнәрчелеге. Сезнең алгарышыгыз шунда, сез һөнәрчелекне заманчалаштырып, машина белән шигәсез. Үзегезнеке генә булган дип әйтик әле, үрнәгегез дә бар, шулай бит? Әйе. Бу сезнең гаилә бизнесы. Тормыш иптәшегез Фәрит белән булдырган матур эшләрегез күңелләргә, һәр күңелгә, һәр йортка дип әйтик әле, җылылык бүләк итә. Ә үзегезнең күңелдә нинди хисләр? Хисләр күп. Менә нинди дә булса үзебезнең эшне, кемнең дә булса өендә, кемнең дә булса менә булмасына да бүлмәдәме бүләк итәләр икән, күрәбез икән, менә гомумән кулланылышта ул инде безгә әлбәттә горурлык хисе уята. Үзебезнең эшләребез, димәк, ул кешегә ошый, димәк, аны яраталар, димәк, ул файдалы. Ул бит әле мендәр генә дигәч, аны йорт җирендә файдалы да итеп күрәсе килә. Аны каяда булса, өстәл түрендә генә тота торган бизәү элементы итеп түгел, ә менә йомшак түшәк. Элегелектән татарларда булган бит инде ул күпчек дип әйтәбез, мендәр дип әйтәбез, шулай бит. Ястык, әйе, һәр як түшәк үзенең ягына гына хас телдә әйтәләр, әмма ләкин һәр кешенең өендә мендәр булган, үзенеке булган, шәхси булган, индивидуаль булган. Шуңа күрә аны өйләрнең диван түрендә без күрәбез икән, инде сөенәбез әлбәттә, аны яшәешкә кертәсебез килә. Әйе, менә шушы көннәрдә мин сезнең остаханәгездә булып кайттым. Сез инде хәзер иң куанычлысы үзегезнең белгәннәрегезне башкалар белән дә бүлешәсез. Белгәннән өйрән дип әйтә безнең халкыбызда. Вафиннарның остаханәсе әниләрнең кул эшләренә өйрәтү мәйданчыгы ул хәзер, шулай бит. Биредә нинди генә мастер-класслар үтми. График белән танышып, вакытында язылып, кил дә өйрән. Сездә бөтен мөмкинлекләр булдырылган. Һәм менә шушы урында әйдәгез әле остаханәдән әзерләнгән язмабызны карап үтик. Тирә-ягыбызда күпме күзне сокландыручы төсләр, үзенчәлекле кешеләр бар. Төсләр дә, кешеләр дә тормышны ямьләндерүчеләр. Табигатьтәге бар төсләрне эшкә җигеп, хезмәтендә чагылдыра Лилия Вафина. Менә бу үз киемнәре дә безне иң элек төсләре белән үзенә тартып тора түгелме соң? Ә үрнәкләре үзебезчә, милли, татарча булулары белән бик якын. Үзеңнеке үзәктә дигәндәй, безгә үзебезнеке татарныкы булсын шул. Вафиннарның остаханәсенә күз салсаң, һәр тарафтан якты төсләр, милли үрнәкле эшләр сәлам бирә. Аларның һәр кайсы аерым бизәлештә, кабатланмас үрнәктә. Саба мендәрләре исеме астында башланган эшчәнлек төрле юнәлешләрне кылачлап алга бара хәзер. Менә бу үрнәкнең авторы Фәрит Вафин. Борынгы татар үрнәкләрен сайлап, аларны бер композицияга җыеп, яңача сулыш бирә ул. Шуның белән бу үрнәк аларныкы кабатланмас санала. Алга таба шушы үрнәкләр аерым-аерым бүлгәләнеп, башка эшләнмәләргә дә салына. Милли бизәкләр махсус программа белән машина ярдәмендә шигелә. Алар мендәрләрдән тыш, сөлге җәймәләрдә, өс киемнәрендә, кул яулык, алъяпкыч, баш яулыкларында. Хәзер инде сумкаларда да. Вафиннар кешеләр ихтыяҗын өйрәнеп, эшләнмәләр сафын гел арттыру юнәлешендә эзләнүдә. Лилия, менә безнең алдыбыздагы шушы затлы китапларда дип әйтик әле, моны безнең Татарстанның сәүдә сәнәгать палатасы чыгарган. Сезнең эшләрегез белән дә танышырга мөмкин. Менә булар һәр ел саен чыгарылган аерым җыентыклар. Менә шушы китапларга эләгү артында нинди хезмәт ята? Шөкер, безнең Татарстанда һәм Россия күләмендә шундый зур игътибар бирелә. Нинди тармакта эшләсәң дә, аларга төрле конкурслар оештырып торалар, алар безгә бик нык ярдәм итә. Булсын ул зур нефть промышленностында эшләүче, булсын ул һөнәрче, булсын ул тегүче, гомумән
нинди генә тармак алсак та, безнең төрле конкурслар, шул тарафта безнең менә һөнәрчеләр арасында да төрле конкурслар үткәрелеп тора. Безнең Сәүдә сәнәгать палатасы ел сайын шушындый конкурс үткәрә. Мәсәлән, ул үзенең шушында заявкасын бирә, үзенең эшен күрсәтә һәм инде махсус комиссияларны бәялый. Һәм без инде ничә тапкыр катнаштык, менә 4 тапкыр, бүгенге көндә 4 тапкыр катнаштык, 4 тапкыр елның яхшы товарлар исемлегенә кирдек. Елның иң яхшы 100 товары исемлегендә булу бик зур дәрәҗә. Бу безнең өчен дәрәҗә, аның кеше арасына чыгуы, синең тануы, үзе бер күңелгә рәхәтлек һәм безгә бик нык мотивация дип әйтик инде. Гомумән, нинди генә конкурсларда катнашсаң да, һөнәр, без кичкенә генә авылдан дип утыра торган түгел. Нинди генә һөнәрең булса да, ниләр эшең булса да, курыкмаска кирәк, ялмаска кирәк. Һәр вакыт үз өстеңдә эшләү. Менә бер әйберне генә эшләдем, менә мине хәят таныйлар, менә мине хәят беләләр генә дип утыру түгел. Без бүгенге көндә дә өйрәнәбез. Менә өйрәнәбез, үз өстебездә эшлибез. Камиллекнең чиге юк. Вафиннар Россия Федерациясының һөнәрче 100 гаиләсе исемлегенә дә кергәннәр. Мондый танылу артында аларның үз тырышлыклары ярылып ята. Эшли дә, эшләгәннәрен күрсәтә дә беләләр дияргә кирәк. Район, республика, милли мәдәни чараларның барысында да катнаша алар. Алай гына да түгел, татарлар яшәгән Европа илләрендә дә һәр вакыт чакырулы кунаклар. Саба мендәрләре җир шары буйлап тарала дисәк, һич кенә дә арттыру булмас. Моңа дәлил булып, дивар буйлап куелган фотолар да сөйли. Өстәханә ачып җибәргәч, Вафиннарның һөнәрчелек эшчәнлекләре тагын да күңелле юнәлеш ала. Бу урын хәзер районыбыз хатын-кызларының яраткан җыелу мәйданчыгы. Биредә алар төрле кул эшләренә өйрәнәләр. Заманчалаштырып әйтсәк, мастер-класслар һәркемгә, күңел кушуы буенча. Үзеңә кызыклы юнәлешне сайла һәм кил дә өйрән. Ә мөмкинлекләр булдырылган. Бу мөмкинлектән мин дә читтә кала алмадым. Лилия, менә синең бик хисап кул эшләрең арасында минем күзем шушы калфакка төште. Бигрәк тә аның бизәкләренә. Алар менә без күреп күнеккән ниндидер гадәти булган чигелеш белән бизәлгән калфак түгел. Ниндидер ят чәчәкләр. Менә синең тәҗрибәңдә дип әйтик әле. Эшчәнлегеңдә бу чәчәкләр каян килеп керде? Без бит инде күп йөрибез, күргәзмәләрдә һәм музейларда күп йөрибез. Бу күптәнге хыял инде шушындый техниканы, усулны кулланырга. Бу безнең хәзерге яшәештә бик сирәк күренә. Һәм без моны әйтергә кирәк, игътибар итсәң, ушковая техника дип атала, игътибар итсәң, алар колакка ошаган бәләкәй генә. Шушы сүздән чыккандыр инде ушковая дип русчалатып әйткәндә. Ә без инде аны татарчалатып колакчын дип әйтәбез, колакка ошаган. Менә шушындый аппликация ярдәмендә ясалган. Менә шушындый калфак. Һәм менә без канителләр кулланып, менә шушындый калфак чигеп карадым. Чигәсе килә, өйрәнәсе килә, чөнки алар бик сирәк. Бу безнең электән үк инде югалган техника дип әйтеп тә булмый, төшеп калган дип әйтик инде. Менә шушы техниканы хәзер, шушы алымны хәзерге яшәешкә кертеп җибәрәсе килә. Аны ничек итеп кертә алабыз инде без менә төрле шушындый брошлар белән, шушындый бизәнү әйберләре белән хәзер бу кызлардан хәзерге заманда калфак кию ягын карыйлар. Аның белән без еш очрашабыз инде. Менә бу чәчәкләрне бүгенге заманга кайтарганда бигрәк тә отышлы. Чөнки хәзер материаллар шул хәтле матур, төсләре, аларның материалларының төрлелеге дип әйтик, һәм алардан ялтыравыклардан чәчәкләр аеруча да матур килеп чыга. Нәрсә куйсаң да матур килеп чыга. Менә һәрберсен бөртекләп җыярга кирәк. Моңа бик сабыр кешеләрнең генә вакыты да, йөрәге дә, күңеле дә җитә. Әгәр дә теләсәм, без хәзер синең белән кичкенә генә матур менә шундый брош дип әйтик инде ясап куя алабыз. Әйдәгез әле тырышып карыйк әле. Раилә, моны өйрәнергә безгә хәзер кирәк фетр кирәк булачак, энә белән җеп, һәм дә инде без тосма сайлап аларбыз. Үзеңә нинди тосма ошый, шул төсне кулланырбыз дагын, эшләп карарбыз.
гаилә менә шушының кадәр без эшләдек. Хәзер менә моңа берәр төс өстәсән, тагын да матур булып китә. Байып китәр кебек. Bizim менә монда төрле мастер-класслар үтә бит инде. Без монда шигырьгә генә түгел, балалар белән дә шөгыльләнәбез. Киләләр ханымнар. Гөлнәсәгә дә булса өйрәнеп киткәч, бик күңелләре күтәрелә, канәгать булалар. Менә шул канәгать йөзләрне күрү рәхәт инде. Менә безнең хәзер хатын-кызлар менә мондай кул эшләренә аеруча да тартылып киттеләр. Син әйткән телефоннардан туеп китилде ахрысы. Хатын-кызга бит инде өйдә нинди дә булса кирәкле әйбер булса, аларга кызыграк, әлбәттә. Файдалы шөгыль. Файдалы кирәк. Менә шүлмәкләр, үрәләр. Әлбәттә аны мин үзем генә эшләмим. Гомумән кеше менә игътибар итсәң, Раилә, кемдер шишмә ача, кемдер агач утыртып калдыра. Без бит инде барысын да аларны эшли алмыйбыз. Кемдер мәчетләр нинди дә булса изге эшне калдыра. Кешене нинди дә булса һөнәргә өйрәтеп калдыру, ул шулай ук иң саваплы булсын дип тырышу. Телефоннардан дөрестән дә туелды, гел яхшы хәбәр генә дә килми бит инде. Шуңа күрә хәзер кеше аралашу чарасын эзләп килә бигрәк тәген. Менә шушылай итеп, җыелып, күмәк нинди дә булса эш эшләү, ул терапия дип әйтик, үзенә бер төрле. Давалау чарасы. Менә шундый шулай булсын дип эшләү, тырышу, ахыры хәерле булсын инде. Менә Раилә безгә тегелеп бетте бу. Бик матур булды инде. Бәйрәмчә булды бу. Шаймы. Яңа ел рухы да киреп китте безгә. Ничектер яңа елны хәтерләтте. Шушы элыслар шикелле. Тегеп куярга да була. Без инде ияләнгән, менә шундый җайлы бит инде клей-пистолет белән дәген. Әгәр дә инде чынлап торып борынгы иттереп эшләсә кисә тегеп куябыз. Бүген инде без синең белән клей белән генә матур итеп ябыштырып куябыз. Һәм менә шушыны махсус брошка өчен шундый әйбер ябыштырып клейга утыртабыз. Дөрес, бүген тиз бәләкәй әйбер генә булды инде, әмма ләкин теге тукымасына карап, баклыгына карап, күплегенә карап инде бу эш озаккаракка да китә торган була. Без сөйләшкән арада синең белән менә шушындый брошка булды. Менә бу 5-10 минут гомерне сөйләшеп утырып та үткәреп була иде. Менә шушындый файдалы эш белән дә нәтиҗәле итеп үткәрергә мөмкин. Менә 5 минутта, 10 минутта нинди матурлык туды. Шунлап торып әйткәндә 5-10 минут кына да түгел, Раилә. Менә без шушы шөгыль белән эшләнгән ара тиз үтеп китте. Вакытның сизелмәй үткәне ничектер файдалы дагын. Менә Бу бүләк. Рәхмәт, Лилия. Бу инде үз кулың белән эшләнгән. Бергә эшләдек. Чын матурлык. Кадерле. Монда синең өлеш кирде, Раилә. Үзең сайлаган эшләр. Менә хәзер кул эшләренә кызыксыну да артты инде. Менә нинди матур эш килеп чыкты. Хатын-кызлар матурлыкны үзләрендә дә, өйләрендә дә булдырырга яраталар шул. Үзең теккән, әни теккән, һәр нәрсә кадерле дә, нык та, озак та хезмәт итә. Биредә бу нияттән тегү машиналары гел куәттә. Тукымалар да кул астында гына. Теләгәнен сайлагына. Серләренә исә Лилия үзе төшендерә. Тегү хатын-кыз өчен бик кирәкле әйбер дип уйлыйм инде. Менә монда киләләр кызлар. Лилия апа безнең урын җире тегәсебез килә, өйрәтеп җибәрмәсме микән? Өйдә машина тора дип әйтәләр инде. Хәзер мондай машиналарны һәр кем ала. Һәр кызда бардыр дип әйтәсем килә инде. Менә шушында мастерскойга теге машинасын китереп куйгач тагын кызларны алар сорап киләләр. Тегергә өйрәник әле, урын җире генә булса дагын дигәч, мин инде монда тукымалар алып кайтып куйдык һәм тукымалар төрлесеннән булдырып, шушыннан ук кызлар алалар, шушында ук кызлар кисергә өйрәнеп, тегәргә өйрәнеп, үзләренә ошый торган урын җире тегеп кайтып китәләр. Бу инде шулай ук хатын-кызның бер шөгыле булып тора. Вакытларын алар менә шулай итеп гаилә өчен, үзләренең өйләрендәге матур, уңай мөхит тудыру өчен тырышып йөрүләре. Бу бит инде бик уңай күренеш. Ярдәм сорап килгәндә ничек ярдәм итмисең инде кызларга.
Шулай итеп, кешене бу дөньяда кадерле итүче, бизәүче, хөрмәтле һәм бай итүче төп әйбер ул һөнәр. Һәм гомумән дөньяда 40 меңнән артык һөнәр барлыгы билгеле икән. Ә аларны үзләштерүдә шикләр юк. Иң мөһиме теләк кенә булсын. Ә теләкне тормышка ашыруда Вафиннар кебек кешеләрнең юлында очравы бәхет ул. Менә шушы язманы карап киткәннән соң, барлык хатын-кызларыбыз, әниләребез исеменнән рәхмәт әйтәсе килә сезгә, Лилия. Сез менә шушы файдалы эш, гамәлләрегез белән гаилә җылысы сагында да торасыз. Йортны әни куллары белән туган җылылык, ямьле, гамле итә. Менә сез безнең белән килешәсезме? Әйе, һәр әни үзенең гаиләсе өчен biz Rusça әйтәбез, горы может свернуть, татарчалатып инде ул нәрсә? Әйе, таулар күчерерлек эшләргә сәләтле әниләр. Гаиләсендә җылылык булсын өчен, гаиләсендә барысы дагы бәхетле булсын өчен, аларга уңайлы булсын өчен, бөтен уңайлыкларда булсын өчен һәр ана тырышадыр инде мөгаен. Һәм әлбәттә монда кул эшсез булмый бит инде. Һәр ана нәрсәгә дә булса үзеннән килгәнен эшли. Кемдер тигә, кемдер шигә, кемдер анда нәрсәдер пешерә. Гомумән безнең нинди генә милләт анасы булмасын, татарлар гына дип әйтмим. Һәр ана үзенең гаиләсе өчен бик тырышлык куеп яши. Ул аның төп вазифасы, ул аның канында. Аны берничә төптә булмый. Һәм менә шушы аларның теләкләрен әз генә булса дагы, бәләкәй генә эш белән булса дагы без ярдәм итә алабыз икән. Без инде әлбәттә бик бәхетле, әгәр дә шушы мастерскойга килеп, булмасын анда 5 әни, булмасын анда 10, кем булса да, кем килсә дә, нәрсәгә дә булса өйрәнеп, үзенең гаиләсенә файдалы эш ясый ала икән. Гомумән үзенә дәген менә ләззәт ала икән, ял итә ала икән, ничектер аның күңеле матурланып китә икән. Без инде моңа бик шат, әлбәттә. Инде шулай була күрсен, эшебез дәвамлы булсын. Бу әле кыйпылчык кына, бәләкәй генә эшләр. Әмма ләкин эшли башлагач, ул инде тагын күңел өчен зур булып, нидер бер матур булып, күңелдә чәчәк булып ярала. Рәхмәт, Лилия. Бу эш әлбәттә дәвамлы булсын. Без инде бүген студияда сезнең белән әниләр көне уңайыннан очраштык. Сезнең үзегезне дә әниләр көне белән котлыйсы килә. Сез 2 ул үстерәсез. Алар да сезнең кул арасында, сезнең яңалыкларны, сезнең белгәннәрне үзләштереп, аларны тагын да байытып, сезнең эшне дәвам итүчеләр булып үссеннәр, җитешсеннәр дип телисе килә. Ә менә сез безнең районыбыз әниләренә нинди матур теләкләрегезне җиткерерсез икән? Амин, бик зур рәхмәт. Әниләрне шын күңелемнән, булачак әниләрне дә, хәзерге менә әни булып, әби булып, дәвәни булып яшәүчеләрнең барысын тагын шушы матур бәйрәм белән тәбриклисем килә. Бәйрәм бүген генә түгел, тормыш дәвамында һәр көнне үзегезнең якыннарыгыз белән, дусларыгыз белән, иң кадерле кешеләрегез белән үткәрергә язсын иде. Һәр гаиләгә мин бәхет, саулык, иминлек, күңел тынычлыгы телим. Рәхмәт, Лилия. Сезнең бер сүзегез белән килешәм. Әниләр янында булу ул үзе үк бәйрәм. Әниләребез исән-сау булсыннар һәм бу матур теләкләрне хәзер үзенең җыры белән безнең барлык телевизор караучы әниләребезгә һәм җир шарындагы барлык әниләргә дә дип әйтик әле, Дилә Файрушина илтеп җиткерер. Жазира, жасыл кілем өрнек теген туған жерге дариға, сағындырған сыр жайлауым. Кең өлкем, әлдилей бір ансап келем сағынып, шөлдеп келем сыр жайлауым. Самал бұллақ бағдайдарым, салқын самал баурайларым, саяулаған беу туған жер. Сағындырған сыр жайлауым. Самал бұллақ балдайдарым, салқын самал баурайларым, саяулаған беу туған жер. Сағындырған сыр жайлауым. Аспаның ата қоны жасыл мекен, ұланың мінімен сенің, қасыңды өтем сыр жайлауым. Басқаның жері еғін не қылайын, жері еғі өзімнің,
Қасымдекен саржайлауым. Самал бұллақ бадайдарым, салқын самал баурайларым, саяулаған беу туған жер. Сағындырған саржайлауым. Самал бұллақ бадайдарым, салқын самал баурайларым, саяулаған беу туған жер. Сағындырған саржайлауым. Сая йылғалары оға, сая йылғалары оға, текке ярларға тулып. Ағар едім шул яқларға, ағар едім шул яқларға, чишме мұнары болып. Қайтам әлі әлдірмішке, әлдірмішке қайтам әлі, чишмеге түшем әлі, чишмеге түшем әлі. Хоман сені сүйем дейіп, сүйем хоман сені дейіп, сірімні шишем әлі, сірімні шишем әлі. Әнекәйем, ғәзизкәйем ләсин, бірден-бірім, жаным, бәғірім. Миңа яшәр ғымыр бүләк иткән, иң хөрмәтлем, иң қадірлем. Әни, әни, қадір хөрмәтләрнең сиңа тиеш иң зурысы. Бары синдә, әни, бары синдә мәхәббәтнең иң ылысы. Эльмира Гыймаева. Шушы шигъри юллар авторы Эльмира ханым безнең тапшыруыбызның кунагы. Исәнмесез, хөрмәтле кунагыбыз? Хәерле кичләр, Раилә. Хәерле кичләр, хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле райондашлар. Районыбыз шагыйрәсе буларак, бүген без шатланып сезне үзебезгә дәштек. Әниләр тургында язганнарыгыз бехисап. Алар шигъри юлларда, җырларда, поэмаларда. Алар сәхнәләрдә яңгырый, радиоларда ишетелә. Менә бүген дә иҗатыгызны сыендырган яңа китабыгыз Шаян җиләк белән килгәнсез. Рәхмәт үзегезгә. Гаилә, хезмәт, иҗат тормышыгызда бергә үрелеп бара. Барсын бергә үреп, ничек җайлашасыз? Әйе, Раилә, бик матур сорау. Менә бу Шаян җиләктән башлыйк әле башта. Бу Шаян җиләк китабы моның бик бәхетле китап булды. Бик яратып кабул ителде. Менә аның бәлки инде юлны да үзебезнең район кешесе Гөлзат апа Бәйрәмова күрсәтеп, менә шушы Шаян җиләккә юл күрсәтте миңа. Һәм инде аның рәссамнары шундый гади кешеләр булып чыкты, авыл баласын, авыл хисен аңлый торган. Һәм инде башта бит инде китапны чыгарасы килә. Шундый сөйнеп йөрисең. Аннан соң кулыңа китапны тотасың да, кем алыр, кемгә кирәк инде бу синең китабың дигән бер уй башны телеп үтә. Ләкин менә минем әйткәнемчә бу китабымның гомере бик бәхетле булды. Аны китап укучылар бик яратып кабул иттеләр. Менә шушы китапны районыбызда эшләүче, районыбызның төрле өлкәләрендә эшләүче җитәкчеләребез күп итеп алдылар. Раилә, менә нинди куанычлы хәбәр. Менә минем аларга бүген шушында утыруымнан файдаланып рәхмәт әйтеп китәсем килә. Иң беренче рәхмәтем игенче күмәк хуҗалыгы җитәкчесе Зарипов Алмаз Зөфәр улына. Икенчесе Алмаз мебель җитәкчесе Алмаз Әубәкировка. Һәм инде икшермә күмәк хуҗалыгы җитәкчесе Мөхәммәд Шүнзөфәр абыйга. Һәм инде рәхмәтемне шулай ук бу район кешесе булмаса да бергә укыган, педучилищеда бергә укыган укытучы кызым. Хәзерге көндә Мәскәү балаларына, Мәскәүдә яшәүче татар балаларына татар телебезнең моңын өйрәтүче, матурлыгын өйрәтүче Рүзилә дустыма. Менә шушы Шаян җиләк китабы бүгенге көндә минем үземдә 50ләп кенә калды. 400 Шаян җиләк китабын республикабызның милли китапханәсе алды. Менә шундый бәхетле Шаян җиләк булып чыкты.
Һәм Илмира ханым, сез менә шушы шигырьләр җыентыгы белән иң беренче чиратта әниләрне дә сөендердегез дип әйтәсем килә. Чөнки менә без әниләр алып бирмәсәк балаларга бу китапны, ул алар кулына килеп кермәй. Ә һәрбер әни баласының укымышлы, татар телен белүен һәм менә сез әйткән рәсемнәр белән танышуын, анда тәрбия чарасы бик хисап күп инде. Менә әниләр өчен дә бу иң зур бүләк, шулай бит? Бик зур рәхмәт. Менә шушы китапны чыгаруның максаты да Раилә балаларыбызга татар теленең моңын, әһәңен өйрәтү. Менә шушы шигырь буенча менә моны эшләтегене эшлә дип түгел, шигырь буенча матур итеп аларга тәрбия орлыклары салу. Менә төп максаты да китапның шул булды. Һәм мөмкин булса шушында кергән әниләр көне уңаеннан әниләребезне котлап, балалар теле белән язылган әнием дигән шигырьне сөйләп китәсем килә. Рәхим итегез. Әнием минем алтын, әнием минем көмеш, әниемнең әйткән сүзе әйтерсең татлы җимеш, кызым, йолдызым дия, кычып, иркәләп сөя, яхшы булсам, шатлана, ялгышсам, яна, көя. Әнием минем кояш, җылылык бирә безгә. Әйе, ышанмасаң, кунакка килсен безгә, нур балкый өебездә. Рәхмәт. Һәрбер балада бу тормышта әнием дип эндәшер кешеле булсын. Шулай бит, Илмира ханым. Менә иҗат кешеләре, аларның тормышы, аларның гаиләсе һәр вакытта да безгә тамашачыларга дип әйтик әле кызыклы. Менә безнең иҗат архивында да сезнең гаилә белән әзерләнгән язма бар. Әйдәгез, шуны искә төшереп китик әле. Әйдәгез. Авылым, сәлам. Таныйсыңмы? Бу мин, шагыйрә кызың. Су буенда, тау битендә минем бала чак узды. Бу мин, шагыйрә кызың. Әйе, Шикша авылының саф сулы, матур табигате Илмира ханымны кечкенәдән илһам белән бүләкли һәм иҗат итү сәләтенә хәер фатихасын бирә. Менә шулай туган авылына кайткан сайын ул аның хәлен белә, үзенә иҗат рухы ала. Биредә аны кадерле әнисе Сойма апа да көтә. Әтиләре Рәшид 20 ел элек гүр иясе булса да, бүген Сойма апа кызы Чулпан карамагында нигез җылысын саклап, балаларын бер йомгакка туплап яши. 10 оныгы, 9 оныкчыгы аның олы хәзинәсе. Улы Рашат, кызлары Сәнирә, Венера, Чулпан, Айгөл, Илмира аның ныклы таянышы. Гомер буе колхозда фирмада эшләдек инде, сеңлем. Безнең эшләмәгән эш калмады. Нигә лаешка урман кисәргә бардык 2 мәртәбә. Япь-яшь кызлар. Оннан кайттык та башка киттек инде. Элек эшләсе бит инделек. Балалар менә 6 бала үстердек, Аллага шөкер. 5 кыз, 1 малай. Алар хәзер барда җиттеләр инде, барысының да эшләре дә бар. Акыллы инде, кайтып торалар. Оныкларым да килеп тора инде, Аллага шөкер. Шулай инде, Рәшит абыең белән иптәшем белән 43 ел торып калдык инде, аны корчагы үтерде инде минут арасында. Менә шулай итеп яшәп ятабыз. Әкренге, Аллага шөкер. Бәхетле картлык инде. Шулай дим инде. Бәхетле картлык, балалар күп булгач, балаларның уңышларына сөенеп, Аллага шөкер, барысы да тырышлар. Шаулап гөрләп бала чак яшьлек еллары узып киткән. Бүген инде Илмира ханым үзе дә җитлеккән ул белән кыз анасы, гомер юлдашы Илһамның тормыш терәге. 1993 елда Илһамга кияүгә чыгып Сабага килдем. Безнең Илһам белән танышуыбыз да шундый кызык диге кинодагыча килеп чыкты. Мин автобус көтүп, авылга кайтырга автобус көтүп торам. Бер зур КАМАЗ машинасы сыздырып кына үтеп китте. Һәм яңадан шундый ук тизлек белән выжылтап килеп тә туктады. Һәм менә ул мине шулай авылга алып кайтып куйды да, без шуннан инде танышып киттек. Әти әнием, әткәй белән әнкәй инде мине бик якын иттеләр. Аллага шөкер, менә әниебез белән беркем дә белми торган уртак серләребез бар. Бик матур яшәдек, бик матур яшибез. Әни укытучы, әни артист, әни җырчы, әни воспитатель, әни минем личный психолог. Аның шикелле уңган килен, аның шикелле уңган әни, уңган хатын. Идәдә бик оста бүтән ашауны пешерүдәген, безне тәрбияләүдәген. Әни без сине бик яратабыз. Гаиләдә балаларга, ата-анага, якыннарына хөрмәт белән карау, милли гореф-гадәтләрне белү, саклау орлыклары нык салынган. Димәк,
киләчәкләре дә ышанычлы кулларда дигән сүз. Җәй бакчада чәчәкләр үстерергә бик яратам. Ирем белән табигатьне бик яратабыз. Менә елның нинди генә фаслы булмасын, без урманнан кайтып кермибез. Җәй көне бергәләп велосипедта йөрибез, кыш көне чаңгыда йөрибез. Әдәм баласын хезмәт бизи. Илмира төп һөнәре буенча укытучы. Иң элек Казан педагогия училищесын, аннары Казан педагогия институтын тәмамлый. Хезмәт юлын 1989 елда районыбызның Сәрдә авылы яслы бакчасында мөдир булып эшләүдән башлый. 1993-2004 елларда Соба гимназиясында башлангыч сыйныфлар укыттым һәм 2004 елда ел укытучысы конкурсында лауреат исеме алдым. Һәм инде 2004 елда Собагазга эшкә кердем. Ирем белән бергә эшлисем килде. Ирем Илхам анда 32 ел стаж белән армияга хәтледә шушы Собагазда эшләгән. Бик уңган, бик булган, бик туганчыл, бик кешелекле. Белмәгән бер эше дә юк. Менә 70 төрле һөнәрдә аз дигән сүзне безнең Илхамга әйтергә була. Без аны балалар да, үзем дә бик яратабыз. Яратам шул җаным сине. Яратам дип әйтүләре бәхет инде. Син янымда, син җанымда, син йөрәктә. Яратам шул гомерлеккә. Син янымда, син җанымда, син йөрәктә. Яратам шул гомерлеккә. Бүгенге көндә Илмира Гимаева Собагаз идарәсендә эшли. Монда эшләгән чорымда укып 2 диплом алдым. Бик авыр эшебез, бик җаваплы, бик төгәллек сорый торган эш. Менә андый вакытларда ирем белән эшләү миңа бик зур ярдәм итә. Бергә эшләү бик күңелле, бик рәхәт. Аннан соң нәрсәсе рәхәт, менә без ирем белән икебез, шушы мин газга кергәннән бирле Мирас фольклор ансамблендә җырлап биеп йөрибез. Йөрмәгән җиребез калмады, бөтен дөньяны күрдек. Менә икең бергә эшләгәч, өйгә кайтып керсәң дә ашарыңа пешмәгән булса да, балаларың каралмаган булса да, бер сүз дә юк. Собагаз идарәсендәге бөтен хезмәткәрләр дә, газчы да, спортчы да, артист да, җырчы да, биюче дә. Шуннан да бу оешмада эшли башлау белән Илмираның иҗаты да яңа сулыш ала. Биредә ул күп төрле бәйрәм кичәләргә сценарийлар язу осталыгы белән таныла. Бию сәләте дә ачыла, спортка да мәхәббәте кабына. Илмира ханым үтә нечкә күңелле, хисчән, бар нәрсәне йөрәгенә якын алучы шәхес. Ул гади кеше күзләре белән күрә алмаганны үз күңеле аша күрә, үткәрә, туя. Ул табигатьне шашып ярата. Көзнең, кышның матурлыгына, гомумән һәр нәрсәгә гашыйк. Кер эләргә чыктым җырлый-җырлый, кыш исенә башым әйләнде. Кәрзинемнән ак пар күтәрелә, кар бөртеге килеп бәйләнде. 10 яшендә Ходай аның шагыйрәлек сәләтенә хәйр фатихасын бирә. Ә бүген ул районыбызда гына түгел, республика күләмендә танылган шагыйрә. 4 китап иясе, күп җырларның сүз авторы, республика бәйгеләрен тотучы. Аның җырларын Рифат Зарипов, Асыл Яр, Филис Кахиров, Ришат Төхвәтуллин, Иркә кебек һәм башка бүгенге татар эстрадасының танылган йолдызлары башкара. Композиторлар Альфред Якшембетов, Наил Кадыровлар белән хезмәттәшлек итә. Шу, нинди ки шулай талгын гына күңелемнең кылын тибрәтә. Барлыгыңны белеп, ул синеке диеп, мәхәббәтем җырлый йөрәктә. Табигать, әти-әни, тормыш, мәхәббәт аның иҗатында төп урынны биләп торучы темалар. Иҗатыма килгәндә бүгенге көндә минем 4 китабым бар. Соңгысы Гомер тавы китабы Татарстан китап нәшриятында басылып чыкты. Менә мине кичкенәдән йөри торган китапханәдә эшләп килә торган Миша Дулкыннары әдәби судка тәкъдим итте. Һәм шушы әдәби судта безнең бик улпат язучыларыбыз килгән иде. Алар минем шигырьләремне Язучылар союзында шигырьят бүлегендә карадылар. Һәм шуннан соң минем шигырьләремне матур, яхшы дип таптылар һәм Язучылар союзына тәкъдим иттеләр. Минем менә кичкенәдән Соба таңнары газетасы остазым булып тора. Шигырьләрем, иҗатым республикабызның дәрәҗәле, затлы газета журналларында басылып килә, Аллага шөкер. Бүгенге көндә 100дән артык җырның сүз авторы булып торам. Ул җырларым дәрәҗәле, профессиональ артистлар җырлыйлар. Һәм менә шушы җырларым, шушы шигырьләрем мине халыкка да танытты, Аллага шөкер. 2018 елда Болгар милли премиясына лайык булды бер җырыбыз. 2020 елда беренче татар җыры бәйгесендә балалар җырыбыз 3нче дәрәҗәле дипломга лайык булды.
Авыл җирләренә, мәдәният йортларына, мәктәпләргә, детсадларга, очрашуларга бик чакыралар мине, рәхмәт аларга. Ул очрашуларда минем шигырьләремне яттан сөйлиләр балалар, җырларымны җырлыйлар. Менә бик популярлашып китте. Альфред Якшинбетов кие минем сүзләремә язылган авыл җыры. Бөтен җирдә шул җырымны башкаралар. Үземә шуннан алдагы иҗатым өчен илһам җыеп кайтам мин. Илмира бүген чын мәгънәсендә тормыш тәҗрибәсен туплаган һәм куйган максатларына ирешкән ханым. Ул бар яктан да үрнәк һәм чын мәгънәсендә бәхетле хатын-кыз. Бәхет ул яшәү. Тормышка гашыйк булып яшәү. Тормышны яратылып яшәү. Һәм беләсезме, бәхет гаиләң, хезмәтең, иҗатың бер-берсен тулыландырып, бергә үрелеп бару. Һәм алдагы көн өчен өмет, хыял сүнмәү, матур планнарым булу. Бәхет көтеп яшәмә. Бәхет гел янәшәңдә. Бәхетең үз кулыңда. Бәхетең үз юлыңда. Әниләр темасы менә без карап үткән язмада да алгы планда барды. Сез әниле булып, әни кайгырту назында бәхетле гомер кичерәсез әле дә. Үзегездә әни, иң хәерлесе хәзер инде әби дә. Гомер баскычларыннан югары күтәрелә килгән көннәрдә нинди уйлануларда яшисез, Илмира ханым? Иҗат нинди темаларга тарта хәзер? Һәм инде безгә менә нәниләр теленнән сөйләдегез, өлкәннәр теленнән дә матур шигырьләрегезне ишеттерсәгез иде хәзер. Әйе, Рәйлә, менә Аллага шөкер, бүгенге көндә дә әнием исән сау, олы яшьтә булса да, менә гомер үтә әйтәләр бит, әниләрне яшен сорамыйлар дип. Беребез дә гомерне Аллаһ Тәгаләдән узып сайлый алмыйбыз. Беребез дә бу дөньядан китәсе килеп кенә китә алмыйбыз. Кемгә күпме гомер биргән? Шөкер, әнием исән. Менә мин авылга кайтканда да ашкынып кайтам, аны күрәсем килеп кайтам. Һәм менә шушы көннәрдә бигрәк тә әни белән бергә булган кайбер вакыйгалар искә төшә. Әнине кызганулар, әнине ничектер менә сагыну. Әни янымда, әни исән, мин әнине сагынам. Аның яшьлеген сагынам. Аның менә аңа ниндидер яхшылык эшлисем килә. Менә хәзерге акылым булса иде дә, мин әнигә бөтенләй икенче карашта булыр идем. Без дөрес, безнең заман балалары әниләргә ых дип тә әйтеп үсмәгән буын шулай бит. Ләкин тагын да яхшырак булган булыр иде. Менә берничә шундый истәлекне әйтеп китим әле әниләр көне уңаеннан. Без 6 бала үстек. Шөкер, менә 6-быз да исән сау, 5 кыз, 1 малай, һәм әни әле миннән соңда бер малай алып кайткан иде. Ул малай кызганычка каршы яшәмәде, һәм менә шушы вакытта мин колагым сызлап 2нче сыйныфта укый идем. 79-нчы елның бик зәһәр салкын кышы, колагым сызлап больницага салдылар, шифаханәгә салдылар. Һәм мине әни янына, әнинең хәлен белергә дип алып кирделәр. Шунда кергәндә Шәмердән апасы белән бергә ята идек. Ул Шәмердән апасы миңа коймак бирде. Шул коймакны табага салганда бит инде форма әзгәрәк үзгәрә. Шуның кырыенда әзгенә чыгып торган кисәге бар. Мин шул кисәкне үзем ашадым да, менә шул калган коймакны әнигә алып кирдем. Менә шул истә калган. Әнинең шунда шатлануы, шунда сөенүе, палатадагы хатыннарның миңа сукланулары менә 2нче сыйныфта укучы бит инде. Аннан соң менә яңадан әни авырткан вакытта, мин авырткан вакытта әни миңа шар алып кайтты. Ул вакытта һәрбер уенчык шул кадәр кадерле юк бит алар ул вакытта. Шул шарны кабарттым инде. Кабартып бирделәр миңа. Һәм шунда әти эштән кайтты да катрак тоткандыр инде шарны, шар шартлады. Менә шунда беләсезме, шарны жәлләп түгел, мин әнине жәлләп еладым. Менә шундый хәлләр, менә әни белән якынлык, әни белән бер-береңә җаннар бирегү шул буладыр инде дип уйлыйм инде. Әле менә бер көнне генә авылга кайттым. 2нче көнне эшкә бит инде кайтып китер вакыт җитте. Кызым, син дә китәсеңмени? Син калмыйсыңмени? Менә шундый сүзләр, менә күңелләр, йөрәкләр һаманда якыная. Бик зур рәхмәт әни сиңа. Безне кеше иткәнең өчен горурлана иде минем белән. Минем шагыйрә булуым белән горурлана. Менә гел минне генә күрер иде инде. Телевидениедә дә, газетта да гел минем шигырь генә чыгарга тиеш. Менә шулай итеп яратып яши инде әни, горурланып яши. Төпчек кызлар һәр вакытта да кадерле инде алар. Әтигә дә, әнигә дә, гаиләдәге һәр кемгә дә. Әйе. Менә хәзер әйтеп киттең, чынлап та гаиләбездә Аллага шөкер ирем аңлый, балаларым аңлый. Хәзер инде башлы күзле булдылар, малаебыз да, кызыбыз да, оныклар үсеп килә. Аллага шөкер. Һәм менә Райля тагын эш
эшемдә дә аңлыйлар, Аллага шөкер. Менә мин бүген эштән сорап шушында килеп утырдым. Җитәкчебез Ирек Исмәгыйлевичка бик зур рәхмәт. Менә шулай мине аңлап, шушында кичәләргә җибәргән өчен. Менә бу китапны чыгарганда да бик күп бардым Казанга, һәрберсенә бит сорап китәсе эштән. Әгәр дә җитәкчем каршы килсә, бер нәрсәгә эшләп булмый. Менә шуңа күрә, аннан соң ирем мине аңлый, ирем йөртә бөтен җиргә машина белә, үзем рөлдә булмагач. Аннан соң кайнатам, Аллага шөкер, исән саулар, кайнанам мине менә тормышка чыккан көннән алып үз итте, якын итте. Менә аны да әйтеп китим әле, мин бер сезнең шигъри җыентыгызда аңа багышланган шигырьгә дә юлыктым. Шигыремдә бар, шигыремдә бар, чын күңелдән язылган. Чын күңелдән яраткан кешегә генә шигырьләр туа дип әйтәм. Менә кайнанага да шигырь язган дип карап уздым. Менә шундый мәгънәле үзенең фикерләре белән, мәгънәле киңәшләре белән бала бәләкәй вакытта, без бер вакытта да бәләкәй бала күтәреп сабан туйларга чыкмадык, әни алып калды. Кунакларга бер вакытта да азапланып, бала белә бармадык, әни алып калды. Аннан соң менә мин аны хәзер аңлыйм. Пешерә иде дә әйберне безгә күп итеп төяп пешерә иде. Менә хәзер үзем дә аңлыйм. Шулай бирәсе килә икән аны. Менә шулай тустаты булып яшәргә язсын. Менә сез шуннан да кайнана, килен үрнәгендә күрсәтәсез тормышта. Шуннан да кайнанларны яратмаска мөмкин түгел. Алар безгә тормыш иптәшләрен, гомер юлдашларын үстереп биргән әниләр. Үзебезнең әниләр шикелле үк иң якын кешеләр. Шулай, аларның әле оныкларны яратуын күрсәң, оныкларны яратуын күрсәң. Онык балага караганда да кадерле була дип әйтәләр бит. Менә сез үзегездә хәзер әби булгач, бу хисләрне дә аеруча да яратып сөйлисез. Менә шигыремне укыр алдыннан, шушы әниләр көне уңаеннан bütün әниләрне чын күңелемнән бәйрәм белән котлыйм. Әниләр көне гел булып торсын, яратыйк әниләрне, кадерлик әниләрне. Илләребез тыныч булсын, балалар хәсрәт күрергә язмасын, ачлык күрергә язмасын. Раббым бер Аллам, барсы да матур булсын. Һәм менә матур шигырь, бүген моңсу шигырь укымыйк Раилә. Әни җылысы дигән матур шигыремне укып китәм. Рәхим итегез. Әни җылысы. Әнием җылысыннан елмаялар гөлләр. Кояш үпкән кебек йөзләрен. Ишетә шулалар наз яра тутылган әниемнең сөю сүзләрен. Иркәли инде яраннарын әнием, таң сулары сибеп үстерә. Тәрәзләрен күрсин, гөлләр кочагында купшы кыздай матур күренә. Әнием яраннары, әнием тәрәзләре тартып тора безне үзенә. Гөлләр генә түгел, безнең күңелләр дә сусап кайта әни сүзенә. Балам дигән җылы сүзенә. Рәхмәт, Эльмира ханым. Шундай матур шигъри юллар барлык әниләргә дә багышланды һәм һәр әни күңеленә барып җиткәндер. Без инде сезнең җырлар язуыгыз турында да әйттек бит. Хәзер инде бәйрәм сәламнәрен нәкъ менә сезнең башкаруда җыр белән дә әниләргә илтеп җиткерик әле. Әни килә. Эльмира Гыймаева сүзләре, Альфред Якшимбетов көе.
Жер йөзендә әни иң изге, иң олы жанлы зат. Дөньяның рәхәтен, тормышның михнәтен, күңелнең сафлыгын, намусның паклыгын өйрәтүче газиз кешеләребезнең гел янәшә булуларын, мәңге яшәүләрен теләмәгән кеше юктыр. Аллаһыга шөкер, янәшәбездә олы яшьтәге балаларын әле дә бала итеп яшәүче әниләребез бар. Бу атнада 2 райондашыбыз, алар икесе дә Шәмәрдәндә яшиләр, олуг туган көннәрен билгеләп үттеләр. Тайфа Лотфулинага 103 яшь, һәм ул районның иң өлкән яшьтәге ханымы, Нурия Шайдуллинага 100 яшь тулды. Туган көн ияләрен өйләренә барып, район җитәкчелеге котлады. Әйдәгез шул матур мизгелләргә күз салыйк әле. Күп бала тапсагыз, гомерегез озын булыр, рәхәт яшәрсез. Балалар олыгайган көндә бик тә кирәк ди Шәмәрдәндә яшәүче 103 яшьлек Тайфа әби Лотфуллина. Агымдагы атна барышында әбекәйнең туган көне булып узды. Дөнья мәшәкатьләрен күреп, ачлыгын, ялангачлыгын үз җилкәсе аша үткәргән Тайфа әби бүгенге көндә бик бәхетле гомер итә. 103 яшь тулуга да карамастан бик яхшы хәтерлый, 5 вакыт намазын калдырмый, әйбәт күрә. Ире Хәблислам белән 8 бала тәрбияләп үстерә алар. Тормышлары бетәйгәч, инде рәхәт кенә яши башлагач, тормыш иптәше вафат булып куя. Тайфа әби тумышы белән Арча районы кызы. Ире белән алар башта үз районнарында яшиләр. Аннары Саба районының Лисхоз авылында гомер итәләр. 1972 елда Шәмәрдәнгә күченеп киләләр. Шунда төпләнеп калалар да. Тайфа әби мәктәп ашханасында эшләп лаеклы ялга чыга. Бүген аның 6 баласы исән сау. Ыныклары бар, 20 ыныкчыгын сөя ул. Әбекәй кызы Гүлсапа белән яши. Барсын сөйләшәбез, әни белән уртакка салып, бик күңел итеп яшибез. Әнинең аның бер мәшәкате дә юк. Үзен үзе карый, өйдә җыри. Үзенең хаҗәтләрен үзе үтәп, өстәл янында бергә утырып ашыйбыз. Мин үземне бәхетле кеше саныйм. Әниемне карап, әнием янында яши алганыма да бик бәхетле итеп саныйм. Тайфа әбине 103 яшьлек олы бәйрәме белән тәбрикләргә Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов та килде. Алар бик озак сөйләшеп утырдылар. Бик күп агачлар утырттым, балаларны күп үстердем. Менә шуларның әҗерен күреп яшим ди Тайфа әби. Хөкүмәт салган йортта яшибез. Тормышыбыз бик рәхәт ди ул. Бик укымыйм хәзер. Антыгынды намаздан әзрәк укыйм, шуннан намаздан кадим китапларны әзрәк укыйм. Күз тына хәзер күзем күрә үземне шулай да менә тонып китәдерәк нитә башлагач, калый башлагач. Гомер уза, вакыт килде дидез. Яшь вакыттагы иң сагынып сөйләрдәй әйберләрегез искә төшәме соң? Ничәдән уйдан тәсәввәтта җиргән вакытлар иштә авылда үскән вакытларда искә төшә юк тора тәки. Тәкте утырасаң да утырасаң, шунда тиге әллә нәрсәләр килеп төшә искә. Тайфа әби, менә бу киленнәргә, кызларга нәрсә әйтер идегез инде? Сезнең рәхмәттән башка нәрсә юк аларга. Рәхмәттән башка бер нәрсә юк аларга. Тазалык, тынычлык бирсен, тигезлекләрен бирсен. Балаларның игелен күрсен, минем шикел балаларның игелекләрен күреп яшәсеннәр узаклап. Ходай Тәгалә аңа бик бәхетле гомер биргән. Балалары килен кияү тәрбиясендә шатланып гомер кичерә әбиебез. 8 бала әнинең 3 кызы, менә бер кызы Красноярскида, ансы кайтып җитә 25 көнне. Бирса. Монда инде әни үзенең иң олы кызы Гөлсапай белән бергә яшиләр инде. Гөлсапайга бик хөрмәт белән карыйбыз инде, чөнки әнине бик нык тәрбияли. Әни бик каты тәрбиядә яши, алхамдулиллахи. Вот шул. Шул тәрбиянең нәтиҗәсе. Тәрбиянең нәтиҗәсе, шулай дип уйлыйбыз, барыбыз да инде рәхәт яшиләр бик. Кайнанагызның нинди сыйфатларын үзегездә күбрәк тәрбияләргә тырышып яшәдегез? Мин әле бит ул кеше бит яши мудрыйлана диләр бит инде русча. Мин менә яши үземә ни алам инде теге. Үрнәк алам. Уйлыйм. Митәм чыннан да бит менә шулай рак яшәсәң менә әни шикелле
шундыйрак булсаң яхшырак түгелме соң дип уйлыйм, балаларга дагы катырак эндәшмәскә тырышам. Безнең әни менә балаларына бер кайчан каты эндәшмәде. Менә мин например килен буларак име әнигә, әгәр дә мин иремнән зарланам икән, әнигә әйтергә, бер дә белмим шул, бергә яшәмәгәч бер нәрсә дип әйтә алмыйм шул дип. Менә бит бу, әгәр дә мин әнигә зарлана торган булсам, мин дә начар килен булган булырым. Мин дә шуннан соң уйлап куйдым, бу булай икән дидем. Чыннан да шулай бит. Хәзер менә мин үзем дә генә киленнәрем әйтәм. Безнең йортта кайнана да юк, безнең йортта килен дә юк. Рәхәтләнеп кайтыгыз, мул табынга кайтыгыз, рәхәтләнеп бергә матур яшик, менә шу Тойбәни яшикеле дип әйтәм. Варакия ханым бик матур җырлый да әле. Кайнанасына күңелендә йөрткән җырларын да башкара ул. Кем аппак биләүгә биләп, төн йокыларын калдырып, сине бәү иткән, гөл шикелле назлап сөеп, кирфечларыңнан үбеп, балам дип әйткән, балам дип әйткән, гөл шикелле назлап сөеп, кирфечларыңнан үбеп, балам дип әйткән, балам дип әйткән. Районда озын гомерле кешеләр саны арта бара. Бу безнең барыбыз өчен дә куаныч. Без бүген Шәмәрдән авылында үзенең 103 яшьлек юбилеен билгеләп үтүче Тайфа әби бездә кунакта. Менә безнең Саба районында иң өлкән кешебез Төбәк авылында яшәп гомер итеп ята Хаҗи Әхмәт әбибез. Инде икенчесе Шәмәрдән авылында 103 яшьлек юбилеен бүген билгеләп үтә Тайфа әбибез. Безнең үзебезгә дә бу бәйрәмнәр бик күңелле. Һәм без дә мондай өлкән кешеләрнең күп булуы белән сөенәбез. Бу күренешләр безне бик сөендерәләр. Менә безне шушындай 100 яшьтән өлкәнрәк булган әбиләребез, бабайларыбыз булуы безне яшь буынны бик сөендерә. Шушы өлкәннәребезне үзләренең туган көннәре, юбилейлары белән чын күңелемнән котлыйм. Аларга сәламәтлек, бәрәкәтле мул тормыш һәм матур картлык телим. Нурия Әхмәтҗан кызы Шәйдуллина 1923 елның 21 ноябрендә Йылыш авылында туган. Мәктәптә 7 сыйныф белем алганнан соң 2 ел авыру әнисен карый. Аны соңгы юлга озата. 13 яшьтән салым агенты булып эшли башлый. Аннары Эзмә авыл җирлегендә секретарь, 1946 елдан исә 26 ел дәвамында Шәмәрдән кулланучылар җәмгыятендә эшли. Хезмәт урыннарында да сынатмый, йорт җирләре дә кыршак ялт итеп тора. Балаларым да өзі мәшаға бір іштіз тұтмайлар ана. Тігісі де ішті, мұнысы да ішті. Бір ішсіз тұрғаны жоқ. Ана бүтін үйіні жеткірді. Бір ішсіз тұрмай. Өзім де мана телевизор қараған шағында носки байлап отырдым. Бір сыңар носки байладым телевизор қарағанда. Қарасы жоқ. Бұлай ғана. Әнем де шулай, әнем де ауыртқан шағында бір арыш қапшыға носки байлады. Бірсін зор, бірсін кішкіне, бірсін зор, бірсін кішкіне етті бізге киерге. Дүния ақират игілік көрдейді, әнені қарадым 2 ел. Жанында іредім жатып. 1946 елда Захидулла исемле егеткә тормышка чыгып, Шәмәрдәндә яши башлыйлар. 5 балага гомер бирәләр. Тормыш иптәше һәм уллары инде вафат. 3 кызы аның терәге. Ул аларның ярату, кайгыртуын тоеп, бик бәхетле гомер кичерә. Аның 10 оныгы, 15 оныкчыгы, 5 туруны бар. Бик бәхетле, Аллага шөкер. Ничек шушы 3 балам калды. Малайлар берсе Казанның урамында сугыш вакыты соғыштылар бит урам Казанда. Шунда өтірділер, бірсі машинаға бәрілді. Өз машинадан түсті, теңер барып бәрілді. Прямо қызларым алтын инде. Нурия әбине 100 яшьлек олы юбилея белән Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов район һәм җирлек җитәкчеләре котлады. Нурия әби алар белән бикләп аралашты. Айы, елы белән әйтеп үткәннәрне искә алды. Кунакларны гаҗәпләндерде дә, елмайтты да. Бик өлкән яшьтә булса да, Нурия әби гәҗитләр, догалар укый, колакчыннарын киеп телевизор карый. Бу йортта бар нәрсә дә аңа уңай булсын дип эшләнгән. Нинди дә булса эш эшләргә уйласак, иң элек әни белән киңәшәбез ди кызлары. Иң бәхетле, конечно. Иң бәхетле.
Yıllar мен аны яшь бала шикелле карыйм. Үземнең балалар юк минем. Миңа әни бала да, әни дә барсы. Аллага шөкер. Бик тату торабыз 30 ел. Безне өйрәтәсе юк инде, бәләкәйдән үк без полный семьяда үскән кеше, әти дә, әни дә. Алар безне сөбеткәч картайдылар инде. Моны эшләтеген эшләне юк иде бездә. Менә әйтәләр, менә монысын булдырсаң, моны карап куй дип. Шуны алар эштән кайтканчы эшләп куядыр як. Кар дисеңме, посуда дисеңме, үй дисеңме, бөтенесе строительство буенча минем әтиләр инде. Планировкалар, эшләр әнидән. Әни башы, безнең бик акыллы әни. Әти тырыш. Әни белән башта бөтенесен обсуждать итәбез. Эшләсә, турыдан-туры эшләсә эш булса, bir kün аңа уйлыйм, мин уйлыйм, аннан соң утырып обсуждать итеп, единыйга киләбез. Бар ул замещаниясы, бар мин булай дип, спорлашып та алабыз, андый да була. Нурия би иң беренче чиратта хезмәтне яратса, аннары ул сәнгатькә, матурлыкка, чәчәкләргә гашык жан. Зирге вакытка хәтлек балаларым булгач инде шок катып искә төшерәдем әйтәм. 5 бала үстерде. Әни әти 5 бала, әле бит безнең белән Забира биебез торды диге әтинең әнисе 28 ел. Безнең белән, безнең өйдә торды, безнең белән. Bir koya gitmiş el oldu, kağına barıp kaydı. Bir atnağa, iki atnağa, kızlar koysa vakıtnağına. Şkafında dige nersesini nişik dibe demine şkaflarda bir yerde bir ninde türmegen, nitmegen, bir ninde öteklemen bir yok yemine. 100 yaşın tutturgan Nuriya би өчен яшәлгән гомеренең һәр көне кадерле. Ә инде кызларының яратуын, кайгыртуын тоеп яшәү аңа тагын да сөйкемлелек, матурлык һәм яшәү кеше исти. Җиргә матурлыкны, илгә батырлыкны сез бирәсез, газиз әниләр. Кадерле әниләрбез, иң якын кешеләрбез, иң сөеклеләрбез. Бәйрәм белән сезне Яшәүләр рәхәт әни булганда дип исемләнгән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Сау булыгыз.